Люк бәян иткән яхшы хәбәр. Беренче бүлек. Мөхтәрәм Тәүфил, күпләр безнең арабызда булып үткән вакыйгалар турында язарга алындылар. Алар ул вакыйгаларны баштан ук үз күзләре белән күрүче сүз хезмәтчеләре безгә хәбәр иткәнчә яздылар. Шулай итеп мин дә, хөрмәтле Тәүфил, башыннан ук барысын да җентекләп тикшергәннән соң, сез үзегезгә өйрәтелгәннәрнең дөрестлеген белсен өчен, сезгә вакыйгаларның барышын эзлекле рәвештә язарга дигән фикергә килдем. Яһудиядә Хирут патша заманында Абия нәселеннән булган руханилар төркеменнән Зәкәрия атлы бер рухани яшәгән. Аның хатыны Элисабет та руханилар нәселеннән булган. Алар икесе дә Раббының әмерләрен һәм ул кушканнарны төгәл үтәп, Аллаһ алдында тәкъва булганнар. Элисабет балага уза алмаганлыктан, аларның балалары булмаган. Алар икесе дә инде олы яшьтә булган. Үз төркеменең Аллаһ йортында хезмәт итү вакыты килеп җиткәч, Зәкәрия Аллаһ алдында рухани хезмәтен башкарды. Руханилар арасындагы гадәт буенча жирәбә салдылар һәм Аллаһ йортына кереп, хуш исле сумала белән төтәсәү йоласын үтәү Зәкәриягә туры килде. Ул Аллаһ йортында хуш исле сумала белән төтәсәгәндә, тышкы яктагы бар халык дуга кылып торды. Шул вакыт Зәкәрия алдында хуш исле сумала яна торган урынның уң ягында Раббының фәрештәсе пәйда булды. Фәрештәне күреп, Зәкәрия каушап калды һәм бик курыкты. Фәрештә исә аңа: "Курыкма, Зәкәрия, синең дугаң ишетелде. Хатының Элизабет сиңа ир бала тудырачак. Син аңа Яхья дигән исем кушарсың. Ул сиңа сөенеч һәм шатлык китерер. Күпләр аның тууына куанырлар. Чөнки ул Раббы каршында биек булыр. Шәраб һәм исерткеч эчемлекләр эчмәс, һәм анасының карынында вакытта ук изге рух белән сугарылыр. Ул Исраил балаларының күбесен Раббыга, аларның үз Аллаһсына кире кайтарыр. Ильясныкы кебек рухка һәм кудрәткә ия булып, ул Раббы алдыннан барыр, аталарны һәм балаларны татулаштырыр. Аллаһыга буйсынмаучыларны тәкъва кешеләрнең фикер йөртү юлына борыр, һәм шулай итеп, халыкны Раббының килүенә әзерләр." Зәкәрия фәрештәдән: "Мин моның шулай буласын ничек белә алам?" дип сорады. "Мин инде карт, хатыным да олы яшьтә." "Мин Җәбраил, мин Аллаһыга хезмәт итәм. Мин сиңа менә шушы куанычлы хәбәрне белдерү өчен җибәрелдем. Белеп тор, шушы сүзләр тормышка ашканча телсез булырсың һәм сөйләшә алмассың. Чөнки мин әйткән сүзләргә ышанмадың. Бу сүзләр үз вакытында тормышка ашачак." Диде аңа фәрештә. Халык Зәкәрияне көтеп торды һәм аның Аллаһ йортында тоткарлануына аптырады. Зәкәрия исә Аллаһ йортыннан чыккач, сөйләшә алмады һәм кешеләр аның илаһи күренеш күргәнлеген аңладылар. Ул алар белән ишарәләр ярдәмендә аңлашты һәм һаман сөйләшә алмады. Хезмәт итү көннәре тәмамлангач, ул өенә кайтты. Күпмедер вакыттан соң хатыны Элисабет балага узды һәм 5 ай буена кеше арасына чыкмады. "Минем өчен моны Раббы эшләде. Ул минем хакта кайгыртты һәм кешеләр алдындагы хурлыгымны алып ташлады", дип уйлады Элисабет. Элисабет балага узып 6 ай киткәч, Аллаһы Җәбраил фәрештәне Галилия өлкәсендәге Насара шәһәренә Мәрьям исемле гыйффәтле кыз янына җибәрде. Мәрьям Давуд нәселеннән булган Йосыф атлы кешегә ярешелгән иде. Фәрештә Мәрьям янына килеп: "Сәлам сиңа, Аллаһының мәрхәмәтен кабул итүче син, Раббы синең белән", диде. Мәрьям исә кыйынсынып калды һәм бу сүзләрнең мәгънәсен аңларга тырышты. Фәрештә аңа әйтте: "Курыкма, Мәрьям, Аллаһы сиңа мәрхәмәт күрсәтте. Син буйга узарсың һәм ир бала табарсың. Аңа Гайса дигән исем кушарсың. Ул биек булачак, Аллаһы Тәгаләнең улы дип аталачак. Раббы Аллаһы аңа борынгы бабасы Давудның тәхетен бирәчәк. Ул Якуб халкы өстеннән мәңгегә патшалык итәчәк. Аның патшалыгының ахыры булмаячак." Мәрьям исә фәрештәдән:
Ничек шулай була ала? Минем бит әле ират белән якынлык кылганым юк. Дип сорады. Сиңа изге рух инешә. Дип җавап бирде фәрештә. Һәм синең өстеңә Аллаһы Тәгаләнең кодрәте төшәчәк. Шуңа күрә син тудырачак бала изге булачак. Һәм Аллаһы улы дип аталачак. Менә кардәшем Элисабет та картайган көнендә балага узды. Ул ир бала көтә. Кешеләр аның турында авырга уза алмый дип әйтәләр иде. Ә ул инде 6-нчы ай авырлы. Чөнки Аллаһы булдыра алмаслык бер нәрсә дә юк. Шуннан соң Мәрьям: Мин Раббы кылы, мине белән син әйткәнчә булсын. диде. Һәм фәрештәң яныннан китте. Узак вакыт үтмәстән Мәрьям ашыгыч рәвештә Яһудия тауларында урнашкан шәһәргә Элисабетларга китте. Килеп җиткәч, Закарияның өенә кереп, Элисабет белән исәнләште. Мәрьямнең сәламләү сүзләрен ишетү белән Элисабетның карынындагы баласы хәрәкәтләнеп куйды. Һәм Элисабет изге рух белән сугарылды. Ул күтәренке тавыш белән: Хатын-кызлар арасында син иң мөбарәк, туачак балаң да фатихалы. Раббымның анасы минем яныма килгән. Ничек миңа шундый хөрмәт күрсәтелә? Мин синең сәламләүеңне ишетү белән карнымдагы балам шатлыгыннан хәрәкәтләнеп куйды. Раббы тарафыннан үзенә әйтелгән сүзләрнең тормышка ашачагына ышанган хатын бәхетле, диде. Мәрьям әйтте: Күңелем минем Раббыны данлый. Рухым Аллаһы коткаручымны уйлап шатлана. Чөнки ул үзенең күндәм кулына игътибар итте. Шушы вакыттан башлап мине барлык буыннар бәхетле дип атарлар. Чөнки кодрәт иясе минем өчен бөек эшләр кылды. Аның исеме мөкатдәс. Ул үзен ихтирам итүчеләргә буыннан буынга шәфкать күрсәтә. Үз кулы белән куәтле эшләр кылды. Күңелләреннән тәкәббер уйлаган кешеләрне таратты, түрәләрне тәхетләреннән төшерде, ә түбәндәгеләрне күтәрде. Ачларны яхшы нәрсәләр белән туендырды, ә байларны буш кул белән җибәрде. Аталарыбызга биргән вәгъдәсе буенча хезмәтчесе Исраилгә ярдәм итте. Халкын исендә тотып, Ибраһимга һәм аның нәселенә мәңгегә шәфкать күрсәтте. Мәрьям 3 айга якын Элисабет янында булганнан соң үз өенә кайтты. Элисабетның бала табар вакыты җитте, һәм ул ир бала тапты. Күршеләре һәм кардәшләре Раббының Элисабетка зур шәфкать күрсәткәнен ишетеп, аның белән бергә куандылар. 8нче көнне алар баланы сөннәткә утыртырга килделәр, һәм аны атасы исеме белән Закария дип атарга теләделәр. Ләкин баланың анасы каршы килде. Юк, аның исеме Яхья булырга тиеш. Алар аңа: Синең кардәшләрең арасында бу исем белән аталган беркем дә юк бит, диделәр һәм ишарәләр белән баланың атасыннан нинди исем кушарга теләвен сорадылар. Закария язу өчен такта сорап алды һәм: Аның исеме Яхья дип язды. Барысы да хайран калдылар. Шул мизгелдә үк аның теле ачылды һәм ул Аллаһыны данлап сөйли башлады. Закария белән Элисабетның күрше тирәсендә яшәүчеләр барысы да куркуга төштеләр. Бөтен таулы Яһудиядә шушы вакыйгалар турында сөйлиләр иде. Ишеткән һәр кеше: бу бала кем булыр икән? дип уйлады. Чөнки дөрестән дә Раббының кодрәте аның белән булды. Баланың атасы Закария изге рух белән сугарылып, Аллаһыдан бирелгән сүзләрне игълан итте. Раббыны, Исраилнең Аллаһысын данлыйк. Чөнки ул ярдәмгә килде һәм үз халкын азат итте. Үзенең кулы Давыд нәселеннән куәтле коткаручыны күтәрде. Ул бу турыда күп еллар элек үзенең изге пәйгамбәрләре аша әйткән иде. Бу коткаручы безне дошманнарыбыздан
һәм безгә нәфрәт итүчеләрдән коткарырга дип килде. Дошманнарыбыз кулыннан котылгач, гомеребезнең барлык көннәрендә бер нәрсәдән курыкмыйча, Аллаһы алдында изге һәм тәкъва булып, без Аллаһыга хезмәт итә алсын өчен, Аллаһы шулай итеп безнең ата-бабаларыбызга шәфкать күрсәтте. Үзе төзегән изге килешүне, атабыз Ибраһимга биргән антын исендә тотты. Һәм син, сабый, Аллаһы Тәгаләнең пәйгамбәре дип аталырсың. Чөнки Раббыга юлны әзерләп, аның алдыннан барырсың. Һәм аның халкына гөнаһларының кичерелүе аша булган котылу хакында белдерерсең. Аллаһыбызның шәфкате ташып тора. Һәм шуңа күрә безгә югарыдан таң кояшы иңәчәк. Караңгыда һәм үлем шәүләсендә утырганнарга яктылык бирү өчен, аякларыбызны тынычлык юлына юнәлтү өчен киләчәк ул. Бала үсте һәм рухи яктан ныгыды. Исраил халкына күренгәнче, ул шүлдә яшәде. Икенче бүлек. Ул көннәрдә Август Кайсар тарафыннан бөтен Рим империясендәге бар кешеләрне исемлеккә теркәргә дигән буйрык бирелде. Бу теркәү беренче тапкыр уздырылды. Ул вакытта Сүрия өлкәсе белән Курини идарә итә иде. Язылу өчен һәркем үз нәсел шәһәренә китте. Йосыф та Галилеядәге Насара шәһәреннән Яһудиягә, Давуд шәһәренә, Бейтлехемгә китте. Чөнки Йосыф Давуд нәселеннән иде. Йосыф исемлеккә теркәлергә үзенә ярәшелгән Мәрьям белән бергә барды. Мәрьям авырлы иде. Алар Бейтлехемдә булганда Мәрьямнең бала табар вакыты җитте. Мәрьям үзенең беренче баласын, ир баланы тудырды. Ул аны биләде һәм утлыкка салды. Чөнки аларга кунак йортында урын булмады. Ул тирәләрдә шул төнне берничә көтүче кырда сарык көтүен саклый иде. Алар алдында Раббының бер фәрештәсе пәйда булды. Һәм алар булган урын Раббының даныннан балкып китте. Көтүчеләр бик нык куркып калдылар. Фәрештә исә аларга әйтте: Курыкмагыз. Мин сезгә куанычлы хәбәр, бөтен халык өчен зур шатлык алып килдем. Бүген Давыд шәһәрендә сезнең өчен коткаручы туды. Ул Мәсих Раббы. Менә сезгә билге, сез баланы табарсыз. Ул биләүгә биләнгән булыр һәм утлыкта ятыр. Кинәт фәрештә янында күп санлы күк фәрештәләре гаскәре күренде. Һәм алар: Күкләрдәге Аллаһыга дан, Аллаһы илтифат күрсәткән кешеләргә җирдә иминлек, дип Аллаһыны данладылар. Фәрештәләр күккә күтәрелгәннән соң, көтүчеләр бер-берсенә: Әйдәгез Бейтлехемгә барыйк. Раббы әйткән анда булган хәлне барып күрик, диештеләр. Алар ашыгып Бейтлехемгә килделәр һәм анда Мәрьям белән Йосыфны һәм утлыкта яткан баланы таптылар. Баланы күргәч, бу бала хакында үзләренә хәбәр ителгәнне аларга сөйләп бирделәр. Көтүчеләр сөйләгәнне ишеткән кешеләр барысы да хайран калдылар. Мәрьям исә буларның һәммәсен күңеленә салып куйды һәм шул хакта уйланып йөрде. Ишеткән һәм күргән барлык нәрсәләр өчен Аллаһыны данлап һәм мактап, көтүчеләр көтүләре янына кайтып киттеләр. Барысы да фәрештә әйткәнчә булды. 8 көннән соң баланы сөннәткә утырту вакыты җиткәч, аңа Гайса дигән исем куштылар. Анасы Мәрьям балага узганчы ук фәрештә аңа шушы исемне кушкан иде. Муса кануны буенча баклану йоласын башкару вакыты җиткәч, Мәрьям белән Йосыф Раббы алдына китерү өчен баланы Иерусалимга алып бардылар. Чөнки Раббының канунында ана карыныннан беренче булып туган һәр ир бала Раббыга багышланырга тиеш дип язылган. Шулай ук алар Раббының кануны буенча корбан китерү өчен 2 урман күгәрченен яки 2 күгәрчен баласын бирү өчен дә бардылар.
Ул вакытта Иерусалимда Шимон атлы тәкъва һәм диндар бер кеше бар иде. Ул Исраилгә юаныч килүен көтеп яши, аңарда изге рух иде. Изге рух аңа Раббының Мәсихен күрмичә үлмәячәксең дип әйткән булган. Изге рухның кушуы буенча Шимон Аллаһ йортына килде. Балага карата Муса кануны кушканны башкару өчен әти-әнисе Нараси Гайсәне Аллаһ йортына алып килгәч, Шимон сабый баланы кулларына алды һәм Аллаһны данлап әйтте. Хәзер инде хөкемдар вәгъдәңне үтәп кулыңны иминлектә җибәрәсең. Барлык халыклар күреп торганда үзең әзерләп куйган кытылуны, мәҗүсиләрне яктыртачак, Исраилне, синең халкыңны данлыклы итәчәк яктылыкны күрде күзләрем. Гайсәнең атасы һәм анасы Шимонның бала хакында әйткән сүзләрен гаҗәпләнеп тыңлап тордылар. Шимон аларны фатихалады һәм баланың анасы Мәрьямгә әйтте. Бу бала Исраилдә күпләрнең җыгылуына һәм күтәрелүенә сәбәп булу өчен билге итеп сайланган. Бу билгене кире кагарлар. Шуның аркылы күпләрнең күңелләрендәге уйлары ачылыр. Һәм синең үзеңнең күңелеңә кылыч белән кадаган кебек булыр. Анда Ашир ыруыннан Пенуил кызы Ханна да бар иде. Ханна пәйгамбәр бик карт иде. Ул кияүгә чыккач, ире белән 7 ел яшәп, тол калган һәм аңа хәзер 84 яшь иде. Ул һәр вакыт ураза тотып һәм дуа кылып, Аллаһ йортында көне-төне Аллаһка хезмәт итә иде. Ханна нәкъ шул вакытта алар янына килеп, Аллаһга шөкранә кылды һәм Иерусалимның азат ителүен көтеп торучы кешеләрнең барысына да бала хакында сөйләде. Раббы кануны буенча башкарырга тиеш булганны үтәп бетергәннән соң, Йосыф белән Мәрьям үзләре яшәгән шәһәргә, Галилеядәге Насарага кайтып киттеләр. Бала исә үсә, ныгый һәм зирәк акыл белән тула иде. Аллаһының фатихасы аның өстендә булды. Һәр елны Гайсаның әти-әнисе Иерусалимга коткарылу бәйрәменә баралар иде. Гайса 12 яшьлек вакытта алар гадәттәгечә Иерусалим шәһәренә бәйрәмгә килделәр. Бәйрәм көннәре үткәч, Йосыф белән Мәрьям кайтыр юлга чыктылар. Яшь үсмер Гайса исә Иерусалимда калды. Әти-әнисе бу турыда белмәделәр. Алар аны башка юлчылар белән бергә бара дип уйладылар. Бер көнлек юл үткәннән соң, аны кардәшләре һәм таныш-белешләре арасыннан эзли башладылар. Һәм таба алмагач, Гайсаны эзләп кире Иерусалимга килделәр. 3 көннән соң аны Аллаһ йортында таптылар. Ул яһүд укытучылары арасында аларны тыңлап һәм сораулар биреп утыра иде. Гайсаны ишеткәннәрнең барысы да аның тирән акылына, аның җавапларына хәйран калганнар. Аны күреп әти-әнисе бик гаҗәпләнде. Әнисе: "Улым, ни өчен син безнең белән шулай эшләдең? Без әтиң белән син эзләп бик борчылдык", диде. Гайса аларга: "Сез мине нигә эзләдегез? Атам йортында булырга тиешлегемне белмәдегезме әллә?" дип әйтте. Ләкин алар ул әйткән сүзләрне аңламадылар. Гайса алар белән бергә Насарага кайтты һәм әти-әнисенә итәгатьле булды. Әнисе Мәрьям бу хәлләрнең барысын да күңелендә саклады. Гайса исә үсте, акыл җыйды, Аллаһка да, кешеләргә дә бик ошый иде. 3-нче бүлек. Тибери Кайсар хакимлегенең 15-нче елында Яһудиядә Понтий Пилат идарә иткәндә, Херод Галилея башлыгы, аның ир туганы Филипп Итурайы һәм Трахунитис өлкәсе башлыгы, Лусани Abiliни башлыгы булганда, Ханнас һәм Киафәс иң баш руханилар булган вакытта, шүлдә яшәгән Зәкәрия улы Яхьяга Аллаһыдан сүз булды. Шуннан соң Яхья Урдун елгасы тирәсендәге барлык җирләрдә Тәүбә итеп суга чумдырылыгыз, һәм Аллаһы сезнең гөнаһларыгызны кичерер, дип өндәп йөрде. Ишагия пәйгамбәрнең китабында бу хакта булай дип язылган: Шүлдә кычкыручының тавышы ишетелә. Раббыга юл әзерләгез. Аңа сукмакларны турайтыгыз, һәрбер үзән тутырылсын, һәр тау һәм калкулык җир белән тигезләнсен.
Бұрмалы юллар турайтылсын, сикәл-тәлеләре тигезләнеп шымарсын. Һәм барлык кешеләр Аллаһының коткаруын күрерләр. Яхья янына суга чумдырылырга дип күп халык килә иде. Ул кешеләргә: "Әй сез, йылан тыкымнары! Аллаһының якынлашып килүче ачуыннан кача алырсыз дип кем әйтте сезгә?" диде. Агачлар җимеш биргән кебек, тәүбә иткәнегезне эш белән күрсәтегез. Безнең бит атабыз Ибраһим дип уйламагыз да. Мин сезгә шуны әйтәм. Аллаһы менә шушы ташлардан Ибраһимга балалар булдыра ала. Балта агачлар төбендә ята. Ул инде әзерләп куелган. Яхшы җимеш бирми торган һәр агачны кисеп утка ташлыйлар. Халык аннан: "Безгә нәрсә эшләргә соң?" дип сорады. Яхья аларга: "Ике күлмәге бар кеше берсен бер күлмәгедә булмаганга бирсен. Кемнең ризыгы бар, ашарына булмаган кеше белән бүлешсен", дип җавап бирде. Суга чумдырылырга дип салым җыючылар да килделәр. Һәм Яхьядан: "Стас, безгә нәрсә эшләргә?" дип сорадылар. Ул аларга: "Тиешеннән артыгын таләп итмәгез", дип җавап бирде. Гаскәриләр дә аннан: "Безгә нәрсә эшләргә?" дип сорадылар. "Бер кемнән дә көчләп, янап әйбер алмагыз. Хезмәт хакыгыздан канәгать булыгыз", диде Яхья. Халык көтә иде. Һәр кем күңеленнән Яхья турында: "Бу Мәсих түгел микән?" дип уйлады. Яхья исә аларның барысына да булай дип җавап бирде: "Мин сезне суга чумдырам. Әмма миннән кыдрәтлерәк бер зат килә. Мин аның аяк киеменең кайышын чишәргә дә лаеклы түгелмен. Ул сезне изге рухка һәм утка чумдырыр. Аның кулында җилгәргеч. Ул ындырда ашлыкны җилгәреп, бодайын айырып, ашлык бурасына салыр, ә кибәген сүнмәс утта яндырыр." Яхья Исраил халкына тагын башка төрле үгет-нәсихәтләр биреп, яхшы хәбәрне вәгазьләп йөрде. Әмма идарәче Херод абысының хатыны Херодия белән булган мөнәсәбәтләре һәм башка явызлыклар өчен Яхья аның гаебен күрсәткәнгә, шундый эшләре өстенә тагын берне өстәп, Яхьяны төрмәгә утыртты. Халык чумдырылганда Гайса да чумдырылды. Ул дуга кылган вакытта күкләр ачылды. Һәм аңа күгәрчен рәвешендә изге рух иңде. Күкләрдән: "Син минем сөйкеле улым, син минем куанычым" дигән сүзләр ишетелде. Үзенең хезмәтен башлаганда Гайсәгә 30 яшьләр чамасы иде. Кешеләр аны Йосыф улы дип уйладылар. Ә Йосыф Или улы, Или Маттат улы, Маттат Ливи улы, Ливи Мәлки улы, Мәлки Яннай улы, Яннай Йосыф улы, Йосыф Маттаты улы, Маттаты Амос улы, Амос Нахум улы, Нахум Хисли улы, Хисли Наггай улы, Наггай Махат улы, Махат Маттаты улы, Маттаты Шими улы, Шими Йосыф улы, Йосыф Йода улы, Йода Йоханан улы, Йоханан Риса улы, Риса Зерубабел улы, Зерубабел Шехалтиел улы, Шехалтиел Нири улы, Нири Мәлки улы, Мәлки Адды улы, Адды Көсәм улы, Көсәм Илмадам улы, Илмадам улы, Ишуа улы, Ишуа Илигазар улы, Илигазар Йорим улы, Йорим Маттат улы, Маттат Ливи улы, Ливи Шимон улы, Шимон Яһуд улы, Яһуд Йосыф улы, Йосыф Йонам улы, Йонам Ильяқим улы, Ильяқим Милья улы, Милья Майнан улы, Майнан Матата улы, Матата Натан улы, Натан Давуд улы, Давуд Ишай улы, Ишай Абид улы, Абид Боғаз улы, Боғаз Салмон улы, Салмон Нахшон улы,
Нахшон Аминадаб улы, Аминадаб Админ улы, Админ Арни улы, Арни Хисрон улы, Хисрон Перис улы, Перис Яхуд улы, Яхуд Якуб улы, Якуб Исхак улы, Исхак Ибрахим улы, Ибрахим Тирах улы, Тирах Нахур улы, Нахур Сирух улы, Сирух Ригу улы, Ригу Пилих улы, Пилих Ибир улы, Ибир Шила улы, Шила Кинан улы, Кинан Әрпәкшәт улы, Әрпәкшәт Шим улы, Шим Нух улы, Нух Ләмих улы, Ләмих Мәтушалах улы, Мәтушалах Ханух улы, Ханух Ярит улы, Ярит Махалалил улы, Махалалил Кинан улы, Кинан Инуш улы, Инуш Шит улы, Шит Адам улы, Адам Аллаһы улы. 4-нче бүлек. Изге рух белән сугарылган Гайса Урдун елгасы буеннан шүлгә китте. Һәм рух аны шүл буйлап йөртте. Гайса анда 40 көн буена иблис вәсвәсәсе астында булды. Бер нәрсә дә ашамады. Соңгы көннәрендә ул ачыкты. Иблис исә аңа әйтте: Әгәр син Аллаһы улы булсаң, таш ипигә әйләнсен дип әйт. Гайса аңа булай дип җавап бирде: Изге язмада кеше икмәк белән генә яшәми дип язылган. Шуннан соң иблис Гайсаны биеклеккә алып менде һәм аңа мизгел эчендә галәмдәге барлык патшалыкларны күрсәтте. Шушы патшалыкларның барсы өстеннән хакимлекне дә, аларның даннарын да сиңа бирермен, диде аңа иблис. Чөнки буларның барысы да миңа бирелгән. Һәм мин аларны кемгә теләсәм, шуңа бир алам. Шулай итеп, миңа табынсаң, барысы да синеке булыр. Моңа каршы Гайса җавап бирде: Изге язмада Раббы Аллаһыңа табын, аңа гына хезмәт ит дип язылган. Шуннан соң иблис Гайсаны Иерусалимга алып китте. Ул аны Аллаһы йортының иң биек урынына бастырды. Әгәр дә син Аллаһы улы булсаң, шушы урыннан түбәнгә ташлан. Изге язмада ул үзенең фәрештәләренә синең хакта кайгыртырга әмер бирер. Алар сине күтәреп алырлар, аякларың ташка бәрелмәс дип язылган бит. Гайса аңа: Изге язмада Раббы Аллаһыңны сынама дип язылган, диде. Иблис вәсвәсәсен бетергәч, икенче бер уңайлы вакытка кадәр аның яныннан китте. Рухның кудрәте белән сугарылган Гайса Галилеягә кайтты. Аның хакындагы хәбәр бөтен тирә-якка таралды. Ул аларның гыйбадәтханәләрендә өйрәтте һәм барысы да аны мактады. Гайса үзе үскән шәһәргә, Насарага килде һәм гадәттәгечә шимбә көнне гыйбадәтханәгә керде. Изге язманы укырга дип урыныннан торгач, аңа Ишагия пәйгамбәрнең язмасын бирделәр. Гайса ул язма төргәген ачып, шундый сүзләр язылган урынны тапты: Раббының рухы минем өстемдә, чөнки ул мине майлап махсус эшкә сайлады. Ул мине фәкыйрьләргә яхшы хәбәрне җиткерергә, әсирләргә азатлык, сукырларга күрә башлауны игълан итәргә, җәберләнгәннәрне иреккә чыгарырга, Раббының шәфкать күрсәтә торган елын хәбәр итәргә җибәрде. Гайса төргәкне җыеп, аны кире хезмәтчегә бирде дә урынына утырды. Гыйбадәтханәдәге һәр берсенең күзе аңа текәлде. Ул аларга: Бүген сез язманы тыңлаганда, бу сүзләр тормышка ашты, диде. Барысы да Гайсаны мактадылар һәм аның мәрхәмәт тулы сүзләренә таң калып: Бу Йосыф улы түгелме соң? Диештеләр. Гайса аларга әйтте: Әлбәттә, сез миңа табиб, үзеңне үзең дәвала дигән мәкалне әйтерсез. Капернаумда кылган эшләреңне ишеттек. Монда да, үз шәһәреңдә дә шуларны эшлә диярсез. Ул дәвам итеп булай диде: Сезгә хак сүз әйтәм. Бер пәйгамбәрне дә үз илендә теләп кабул итмиләр. Бу чынлап та шулай.
Ильяс пәйгамбәр көннәрендә 3 ел ярым күкләр ябылып яңгыр яумады. Һәм бөтен Исраил илендә зур ачлык булды. Исраилдә тол хатыннар күп иде. Ләкин Ильяс аларның берсе янына да түгел, Сидон җирендәге Сарепта шәһәрендә яшәүче бер тол хатын янына гына җибәрелде. Шулай ук Элиша пәйгамбәр вакытында Исраилдә махау авырулылар күп булды. Әмма Сүрияле Нагаманнан башка бер махаулы да чистарынмады. Шушы сүзләрне ишетеп, гыйбадәтханәдәге кешеләрнең барысы да бик нык ачуланып ярсыдылар. Алар урыннарыннан торып Гайсаны шәһәрдән көчләп алып чыктылар һәм кыядан төртеп төшерергә уйлап, шәһәрләре салынган тауның чыгып торган өлешенә алып менделәр. Әмма Гайса халык арасыннан үтеп, алар яныннан китеп барды. Шуннан соң Гайса Галилеяның Капернаум шәһәренә килде һәм шимбә көнне халыкны өйрәтте. Аның өйрәтүенә хайран калдылар. Чөнки ул хакимнәрчә сөйли иде. Гыйбадәтханәдә эчендә шакшы рух булган бер кеше көчле тавыш белән: "И Насаралы Гайса, сиңа бездән нәрсә кирәк? Син безне һәлак итәргә килдеңме? Мин синең кем икәнеңне беләм. Син Аллаһның изгесе!" дип кычкырды. Гайса аңа каты итеп боерды: "Эндәшмә, аның эченнән чык." Җен теге кешене бар халык алдында йыгып ташлап, аңа һич бер зыян китермичә аның эченнән чыкты. Барысы да таң калып: "Нинди сүзләр бу? Ул шакшы рухларга хакимлек һәм кудрәт белән буйрык бирә, һәм алар чыгалар?" диделәр. Аның хакындагы хәбәр бөтен тирә-якка таралды. Гайса гыйбадәтханәдән Шимонның өенә барды. Шимон хатынының анасы бик нык кызышып авырып ята икән. Гайсадан аңа ярдәм итүен сорадылар. Ул хатын янына килде, аңа таба иелеп, кызышуга чыгарга әмер бирде һәм кызышу аны калдырды. Шимон хатынның анасы шундук урыннан торды һәм аларга табын әзерли башлады. Кояш байыган вакытта төрле авырулардан газап чигүче якыннары булган бар кешеләр аларны Гайса янына алып килделәр. Ул авыру кешеләрнең һәрберсе өстенә кулларын куеп, аларны савыктырды. Шулай ук күпләрдән: "Син Аллаһ улы!" дип кычкыра-кычкыра җеннәр чыкты. Гайса аларны сөйләүләреннән тыйды, чөнки алар аның Мәсих икәнлеген беләләр иде. Көн тугач, Гайса шәһәрдән чыгып аулак урынга китте. Халык төркемнәре аны эзләделәр. Эзләп тапкач, янына килеп, аны үзләре яныннан җибәрмәс өчен тотып калырга тырыштылар. Ләкин ул аларга: "Мин башка шәһәрләргә дә Аллаһы патшалыгы хакындагы яхшы хәбәрне җиткерергә тиешмен, чөнки мин шуның өчен җибәрелдем", диде. Ул яһүдләр җирендәге гыйбадәтханәләрдә яхшы хәбәрне сөйләп йөрүен дәвам итте. 5-нче бүлек. Бер вакыт Генесарет күле буенда Аллаһы сүзен тыңларга теләп, халык аны бар яктан кысыртлаганда, Гайса яр буенда 2 киме күрде. Балыкчылар кимәләреннән төшеп, ятмәләрен юалар иде. Гайса кимәләрнең берсенә менеп, ул киме Шимонныкы иде, ярдан бераз эчкәрәк керергә сорады һәм кимәдә утырып халыкны өйрәтте. Сүзен тәмамлагач: "Шимон, тирәнгәрәк кер дә, ятмәләрегезне салыгыз", диде. Шимон аңа: "Өйрәтүче, без төн буе тырыштык, ләкин һич нәрсә тота алмадык. Шулай да син кушасың икән, ятмәне салам", дип җавап бирде. Шулай эшләделәр һәм аларга балык бик күп эләкте. Ятмәләре аздан гына йыртылмый калды. Балыкчылар башка кимәдәге иптәшләренә кул булгап, аларны ярдәмгә чакырдылар. Тегеләре килгәч, бергәләп 2 кимәне дә шыгрым тутырдылар. Хәтта кимәләре аздан гына батмый калды. Шимон Петр исә шушы хәлне күреп, Гайса алдында тезләренә егылды. "Раббым, кит минем янымнан, мин гөнаһлы кеше." Ул да, аның белән булганнарның барысы да тотылган балыкның күплегенә гаҗәпләнеп, куркып калдылар. Шулай ук Шимонның иптәшләре Зебедей уллары
Якуб белән Яхья да хәйран калды. Гайса Шимонга: Курыкма. Шушы вакыттан башлап кешеләр тотучы булырсың, диде. Кимәләрен ярга тартып чыгаргач, бөтен нәрсәләрен шунда калдырып, алар Гайсәгә ярып киттеләр. Гайса бер шәһәрдә булган вакытта, аның янына бөтен тәне махаулы бер кеше килде. Һәм Гайсәне күргәч, йөз түбән капланып: Әфәнде, әгәр теләсәң, мине тазарта алыр идең, дип ялварды. Гайса кулын сузып аңа кагылды һәм: әйе, телим, тазарын, диде. Аның махавы шундук бетте. Гайса аңа бу турыда бер кемгә дә сөйләмәскә кушты. Бар, руханига күрен, һәм кешеләр өчен терелүең билгесе итеп Муса канунында әмер ителгәнчә корбан бүләген китер, диде ул. Әмма Гайса хакында сүз таралганнан тарала барды. Күп халык аны тыңлау өчен һәм ширләреннән савыктырылу өчен аның янына агылды. Гайса вакыт-вакыт аулак урыннарга китеп дуга кыла иде. Бер көнне Гайса өйрәткән вакытта Галилеяның һәм Яһудияның барлык авылларыннан, Иерусалимнан килгән фарисилар һәм канун укытучылар да шунда утыра иделәр. Раббының кудрәте аның белән иде, һәм ул авыруларны савыктырды. Берничә ир-ат паралич суккан бер кешене ятагы белән күтәреп алып килделәр, һәм аны Гайса алдына куяр өчен өйгә алып керергә тырыштылар. Ләкин халык арасыннан үтә алмаганга күрә, өй түбәсенә менеп, түбә япмаларын сүтеп алдылар, һәм авыруны ятагы белән бергә Гайсаның алдына төшерделәр. Гайса аларның ышануларын күреп, теге кешегә: Достым, синең гөнаһларың кичерелде, диде. Канунчылар һәм фарисилар: Küfürsüz сөйләүче бу кеше кем ул? Гөнаһларны Аллаһыдан башка кем кичерә ала? дип уйладылар. Гайса аларның уйларын белеп булай диде: Ни өчен сез шулай уйлыйсыз? Ничек дип әйтергә җиңелрәк? Синең гөнаһларың кичерелде дипме, әллә тор һәм йөр дипме? Адәм улының җирдә гөнаһларны кичерергә хакимлеге барлыгын белеп торыгыз. Һәм Гайса паралич суккан кешегә: Сиңа әйтәм, тор, ятагыңны ал да өеңә кайт, диде. Ул кеше шундук барысының күз алдында торды да, ятагын алып, Аллаһыны данлый-данлый өенә кайтып китте. Барысы да таң калдылар. Аллаһны данладылар. Һәммәсе куркып калып: Без бүген ис китәрлек нәрсәләр күрдек, диделәр. Шуннан соң Гайса ул урыннан китте, һәм салым җыю йорты янында утыручы Леви атлы салым җыючыны күрде. Минем артымнан бар, диде ул аңа. Леви урыннан торды һәм бөтен нәрсәсен калдырып Гайса артыннан китте. Леви үзенең өендә Гайса хөрмәтенә зур мәҗлес җыйды. Кунаклар арасында салым җыючылар һәм башка кешеләр дә күп иде. Фарисилар һәм аларның төркеменнән булган канунчылар ачуланып Гайсаның шәкертләренә: Ни өчен сез салым җыючылар белән, гөнаһлылар белән бергә ашап-эчеп утырасыз? диделәр. Гайса аларга: Табиб сәламәт кешеләргә түгел, авыруларга кирәк. Мин тәкъваларны түгел, гөнаһлыларны тәүбәгә чакырырга дип килдем, дип җавап бирде. Кайбер кешеләр Гайсәгә: Яхьяның шәкертләре дә, фарисиларныкеләр дә еш ураза тоталар һәм дуга кылалар. Синекеләр ашыйлар, эчәләр, дип әйттеләр. Ул аларга: Кияү егете туйдагы кунаклар янында булган вакытта аның дусларын ураза тотарга мәҗбүр итеп буламы? Әмма килер бер көн, алар яныннан кияү алыныр һәм шул көннәрдә ураза тотарлар, диде. Ул аларга киная белән сөйләде. Бер кем дә яңа киемнән ямаулык кертеп алып иске киемне ямамый. Чөнки яңасы да бузыла, иске киемгә дә яңа тукымадан алынган ямаулык бармый. Бер кем дә яңа шәрабны иске турсыкка салмый. Чөнки яңа шәраб турсыкны тишә һәм шәраб та агып бетә. Турсык та әрәм була. Киресенчә, яңа шәраб яңа турсыкка салынырга тиеш. Бер кем дә иске шәрабны эчкәннән соң яңасын эчәргә теләмәс. Искесе яхшырак шул дияр. 6-нчы бүлек.
Бер шимбә көнне Гайса иген кырлары аша үткәндә, шәкертләре башаклар өзеп учларында уып, бодай бөртекләрен ашап бардылар. Кайбер фарисилар исә аларга: "Ни өчен сез шимбә көнне эшләргә ярамаганны эшлисез?" диделәр. Гайса аларга: Давуд һәм аның белән булган кешеләр ачыккач, Давудның нәрсә эшләгәне хакында укымадыгыз мәллә? Ул изге йортка кереп, руханилардан башка беркемгә дә ашарга рөхсәт ителмәгән, Аллаһыга багышланган икмәкләрне алып ашаган. Үзе белән булган кешеләргә дә биргән. Дип җавап бирде. Һәм сүзен тәмамлап: Адәм улы шимбә көненең хуҗасы, диде. Икенче бер шимбәдә Гайса гыйбадәтханәгә килде һәм өйрәтте. Анда уң кулы кырышкан бер кеше бар иде. Канунчылар һәм фарисилар исә Гайсаны гаепләргә сәбәп табу өчен шимбә көнне авыруларны сауыктырмасмы икән дип аны күзәтеп тордылар. Гайса аларның уйларын белә иде. Ул кулы кырган кешегә: "Тор да уртага бас", диде. Теге кеше уртага килеп басты. "Мин сезгә шундый сорау бирәм", диде аларга Гайса. "Шимбә көнне яхшылык эшләргә рөхсәт ителәме, әллә начарлык эшләргәме? Кешенең тормышын коткарыргамы, әллә аны һәлак итәргәме?" Гайса барысына да әйләнеп карады һәм теге кешегә: "Кулыңны сус", диде. Ул кеше шулай эшләде һәм аның кулы савыкты. Фарисиларның һәм канунчыларның ачулары бик нык кабарды һәм алар Гайсәгә каршы нәрсә эшләргә икән дип бер-берсе белән сөйләшә башладылар. Шул көннәрдә Гайса дуга кылу өчен тауга менде һәм төн буе Аллаһыга дуга кылды. Иртәгесен шәкертләрен үзе янына чакырды да, алар арасыннан 12-сен сайлап алды һәм аларны Рәсүлләр дип атады. Ул Питер дип атаган Шимонны һәм аның энесе Әндрине, Якубны һәм Яхьяны, Филипне һәм Бартулумайны, Маттайны һәм Томасны, Халфай улы Якубны һәм көрәшүче кушаматлы Шимонны, Якуб улы Яһуд һәм хыянат итәчәк Яһуд Искариотны сайлап алды. Рәсүлләр белән бергә Гайса таудан төште. Тау итәгендә, тигез җирдә, аның күп шәкертләре бөтен Яһудиядән, Иерусалимнан һәм диңгез буендагы Тур һәм Сидон шәһәрләреннән килгән бик күп халык җыелган иде. Алар Гайсаны тыңларга, авыруларнан савыгырга дип килгәннәр иде. Шакшы рухлардан газап чигүчеләр дә савыктылар. Һәммәсе Гайсәгә кагылырга тырышты, чөнки аннан чыккан кудрәт барысында савыктыра иде. Гайса шәкертләренә карап сөйли башлады: "Фәкыйрләр, сез бәхетле, чөнки Аллаһы патшалыгы сезнеке. Хәзер карыннары ачлар, сез бәхетле, чөнки сез туйыначаксыз. Хәзер ялаучылар, сез бәхетле, чөнки көләчәксез. Кешеләр сезгә Адәм улы өчен нәфрәт иткәндә, сезне куып җибәргәндә, хурлаганда, сезне кабул итмәгәндә, сез бәхетле. Шул көнне куаныгыз һәм шатлыктан сикерегез, чөнки күктә сезгә әҗер зур булачак. Ул кешеләрнең ата-бабалары пәйгамбәрләр белән дә шулай ук эшләгәннәр. Байлар, сезгә кайгы, сез инде җитәрлек юандыгыз. Хәзер тук булганнар, сезгә кайгы, чөнки сез ачыгырсыз. Хәзер көлүчеләр, сезгә кайгы, чөнки сез хәсрәткә төшәрсез һәм еларсыз. Сезне бар кешеләр мактый икән, сезгә кайгы, чөнки аларның аталары да ялган пәйгамбәрләрне шулай мактаганнар. Сезгә, мине тыңлаучыларга әйтәм, дошманнарыгызны яратыгыз. Сезне нәфрәт итүчеләргә яхшылык эшләгез. Сезне каргаучыларны фатихалагыз һәм үзегезне рәнҗетүчеләр өчен дуга кылыгыз. Бер яңагыңа суккан кешегә икенче яңагыңны да куй. Өст киемеңне тартып алучы кешегә күлмәгеңне дә тартып алырга комачаулама. Үзеңнән сораучы һәр кешегә бир, һәм синекен алган кешедән кире сорама. Кешеләрнең сезгә нәрсә эшләвен теләсәгез, кешеләргә шуны эшләгез. Үзегезне яратучыларны гына яратсагыз, нәрсә өчен сезгә рәхмәт әйтергә? Үзләрен яратучыларны гөнаһлылар да яраталар. Үзегезгә яхшылык кылучыларга гына яхшылык эшләсәгез, нәрсә өчен сезгә рәхмәт әйтергә? Гөнаһлылар да шулай эшлиләр. Бурычка биргәндә кире алырмын дип уйлап бирсәгез, нәрсә өчен сезгә рәхмәт әйтергә? Гөнаһлылар да башка гөнаһлыларга бурычка биргәндә шул кадәр үк кайтарып алырмын дип уйлап бирәләр. Сез киресенчә дошманнарыгызны яратыгыз, аларга яхшылык эшләгез.
кире алырмы дип өметләнмичә бурычка бирегез. Шулай эшләсәгез, сезгә әҗер зур булыр, һәм сез Аллаһы Тәгаләнең балалары булырсыз. Чөнки ул яхшылыкның кадерен белмәүчеләргә һәм явызларга да миһербанлы. Атагыз шәфкатьле булган кебек, сез дә шәфкатьле булыгыз. Хөкем итмәгез, үзегезне дә хөкем итмәсләр. Гаепләмәгез, үзегезне дә гаепләмәсләр. Кичерегез, һәм үзегезне дә кичерерләр. Бирегез, һәм үзегезгә дә бирелер. Итәгегезгә күп итеп салып бирерләр. Үлчәү савытын селкетеп, баскалап тыгызларлар, кырыйларыннан түгелә башлаганчы тутырырлар. Нинди үлчәү белән үлчәп бирсәгез, үзегезгә дә шундый үлчәү белән үлчәрләр. Гайса аларга гыйбрәтле сүзләр сөйләде. Сукыр-сукырны җитәкләп бара аламы? Икесе дә чокырга егылып төшмәсләрме? Шәкерт үзенең устазыннан өстен булмый. Әйрәнеп җиткәннән соң һәр кем устазы кебек була. Ничек син туганыңның күзендәге шүп бөртеген күрәсең, ә үз күзеңдәге бүрәнәне сизмисең? Ничек син үз күзеңдә бүрәнә була торып туганыңа, кая туган, күзеңдәге шүпне алыйм әле дип әйтә аласың? Мунафик, элек үз күзеңдәге бүрәнәне чыгар. Аннары инде күзләрең ачык күрер, һәм туганыңның күзендәге шүпне ала алырсың. Бер яхшы агач та начар җимеш бирми, һәм киресенчә бер начар агач та яхшы җимеш китерми. Һәр агачны җимешенә карап таныйлар. Күгән куагыннан инҗир, әчәнечкеле агачтан йөзем җыймыйлар. Яхшы кеше үз күңелендәге яхшылык хәзинәсеннән яхшылык алып чыга. Ә явыз кеше күңелендәге явызлык хәзинәсеннән явызлык алып чыга. Чөнки кешенең күңеленнән нәрсә ташый, аның телендә дә шул була. Ни өчен сез миңа Раббым, Раббым дисез, ә үзегез мин әйткәннәрне үтәмисез? Минем яныма килеп, мине ишетеп сүзләремне үтәүчене менә нинди кешегә тиңләп була. Ул йорт төзегәндә җирне тирән итеп казып, аны таш нигез өстенә салган кеше кебек. Ташкын вакытында ярларыннан чыккан сулар йортка килеп бәрелгән, ләкин аны селкетә алмаган, чөнки ул нык итеп төзелгән булган. Ә инде ишетеп тә сүзләремне үтәмәүче кеше нигез кормыйча гына җир өстенә йорт салган кеше кебек. Ташкын сулары йортка килеп бәрелгән, һәм ул шундук авып төшкән, бик нык җимерелгән. 7нче бүлек. Халыкка итәсе сүзләрен сөйләп бетергәннән соң Гайса Капернаумга килде. Бер йөзбашының үзе бик ихтирам иткән хезмәтчесе авырып үлем хәлендә ята иде. Йөзбашы Гайса турында ишеткәч, килеп хезмәтчемне коткарсын иде дигән үтенеч белән яһүдләрнең аксакалларын Гайса янына җибәрде. Алар Гайса янына килеп җиткәч, ул йөзбашы синең ярдәмеңә лаек, чөнки ул безнең халыкны ярата. Гыйбадәтханәне дә безгә ул салдырды, дип чын күңелләреннән ялвардылар. Һәм Гайса алар белән китте. Йөзбашының өенә җитәргә бераз калгач, йөзбашы Гайсәгә шушы сүзләрне әйтергә дип дусларын җибәрде. Мәшәкатьләнмә, әфәндем. Сине үз йортымда кабул итәргә мин лаеклы түгел. Шуңа күрә синең каршыңа барырга да үземне лаеклы дип санамадым. Син әйт кенә, һәм минем хезмәтчем саугачак. Мин үзем дә башка берәүгә буйсынам. Һәм минем кул астымда гаскәриләр бар. Аларның берсенә кит дисәм, китә, икенчесенә кил дисәм, килә. Хезмәтчемә моны эшлә дисәм, эшли. Бу сүзләрне ишетеп, Гайса хайран калды һәм борылып, үзе артыннан ярып баручы халыкка: "Мин сезгә шуны әйтәм, хәтта Исраилдә дә мондый ышануны күрмәгән идем", диде. Җибәрелгән кешеләр әйләнеп кайткач, авыру хезмәтченең савыккан булуын күрделәр. Озак вакыт үтмәстән Гайса Наин дип аталган шәһәргә китте. Шәкертләре һәм күп халык аңа ияреп барды. Гайса шәһәр капкасына якынлашып килгәндә, шәһәрдән мәйет күтәреп чыгалар иде. Бер тол хатынның бердән-бер улы үлгән икән. Шәһәрдән хатын белән бергә күп кешеләр чыгып килә иде. Раббы хатынны күргәч, аны бик кызганды. "Елама", диде ул хатынга. Аннары Гайса алар янына килеп табутка кулын тидерде. Табутны күтәреп баручылар туктадылар, һәм Гайса: "Егет, сиңа әйтәм, тор", диде. Үлгән егет торып утырды һәм сөйләшә башлады. Шулай итеп Гайса аны анасына кайтарып бирде. Барысы да куркып калдылар һәм Аллаһыны данладылар.
Безнең арадан бөек пәйгамбәр чыкты. Аллаһы үз халкына ярдәмгә килде. Диделәр. Гайса хакындагы мондый хәбәр бөтен яһүдләр иленә һәм аның тирә-ягына таралды. Яхья пәйгамбәрнең шәкертләре бу хәлләрнең барысы хакында остазларына сөйләделәр. Ул Килергә тиеш булган зат синме, әллә бүтән берәүне көтикме? Дип сорарга Раббы янына ике шәкертен җибәрде. Гайса янына килгәч, алар Шумдыручы Яхья синнән килергә тиеш булган зат синме, әллә бүтән берәүне көтикме дип сорарга җибәрде. Диделәр. Ул вакытта Гайса күпләрне сырхаулардан, көчле авырулардан, явыз рухлардан сауыктырган һәм күп сукырларны күзли иткән иде. Гайса Яхьядан килгәннәргә булай дип җавап бирде. Барыгыз, күргәннәрегезне һәм ишеткәннәрегезне Яхьяга кайтып сөйләгез. Сукырлар янә күрә, аксаклар йөри, махаулылар тазарына, чукраклар ишетә, үлгәннәр терелтелә, фәкыйрьләргә яхшы хәбәр игълан ителә. Кем минем хакта шикләнми, шул бәхетле. Яхья җибәргән кешеләр киткәч, Гайса халыкка Яхья хакында сөйли башлады. Сез шүлгә нәрсә карарга бардыгыз? Җилдә тирбәлә торган камышны карарга дипме? Нәрсә карарга бардыгыз соң сез? Купшы киемнәргә киенгән кешенеме? Бик кыйммәтле киемнәргә киенүчеләр һәм зиннәттә яшәүчеләр патша сарайларында. Ул чакта нәрсә карарга бардыгыз? Пәйгамбәрнеме? Әйе. Мин сезгә әйтәм, ул пәйгамбәрдән дә бөегрәк. Изге язмада мин синең алдыңнан хәбәрчемне җибәрәм. Ул синең алдыңнан сиңа юл әзерләр дип язылган сүзләр аның турында. Мин сезгә шуны әйтәм. Хатын-кыздан туган кешеләр арасында Яхья пәйгамбәрдән бөегрәк берәү дә юк. Аллаһы патшалыгында иң кечесе дә аннан бөегрәк. Дип әйтте Гайса. Бу сүзләрне ишеткән бөтен халык, хәтта салым җыючылар да Аллаһының хак икәнен иqrar иттеләр. Чөнки алар Яхья тарафыннан суга чумдырылган иделәр. Яхья тарафыннан чумдырылмаган фарисилар һәм канун укытучылары Аллаһының үзләренә карата булган ихтиярын кире кактылар. Гайса дәвам итеп, шулай итеп, бу буын кешеләрен нәрсәгә тиңләп була? Алар нәрсәгә охшаган? Диде. Алар, без сезгә күңелле көйләр уйнадык, сез биемәдегез. Без кайгылы җырлар җырладык, сез еламадыгыз дип, базар мәйданында бер-берсенә кычкырып утыручы балаларга охшый. Шумдыручы Яхья килде. Икмәк тә ашамый, шәраб тә эчми. Сез ул җенле дисез. Адәм улы килде, ашый да, эчә дә, һәм сез күрегез әле, бирән, эчкече, салым җыючыларның һәм гөнаһлыларның дусты дисез. Аллаһының зирәклеге барлык балалары тарафыннан хак дип исбат ителде. Фарисиләрнең берсе Гайсаны ашка чакырды. Гайса фарисиның өенә кереп, табын янына утырды. Шул шәһәрдә яшәүче гөнаһлы бер хатын Гайсаның фариси инде ашап утыруын белеп, алебастр савытка салынган хуш исле май алып, шул йортка килде. Ул Гайсаның артында елап басып торды. Күз яшьләре аның аякларын чылатты. Гайсаның аякларына тамган күз яшьләрен үзенең чәчләре белән сөртеп, аның аякларын үбә-үбә хуш исле май белән майлады. Гайсаны ашка чакырган фариси моны күреп, әгәр ул пәйгамбәр булса, үзенә кагылучы хатынның нинди икәнлеген белер иде. Ул бит гөнаһлы хатын, дип уйлады. Гайса аңа, Шимон, мин сиңа бер нәрсә әйтергә телим, диде. Әйт, остаз, диде фариси. Гайса әйтте. Ике кешенең әҗәткә биреп торучы берәүгә бурычлары бар икән. Берсенең бурычы 500 динар, икенчесенең 50 динар. Ләкин алар түли алмаганлыктан ул икесен дә бәхилләгән. Ничек уйлыйсың? Аларның кайсысы аны күбрәк яратыр? Бурычы күбрәк булганыдыр дип фараз кылам, диде Шимон. Гайса аңа, син дөрес уйлыйсың, диде. Һәм хатынга таба борылып, Шимонга, бу хатынны күрәсеңме? Мин синең өеңә килдем, син аяк юарга су бирмәдең. Бу хатын аякларымны күз яшьләре белән чылатты, чәчләре белән сөртте. Син мине үпмәдең, ул мин монда килгәннән бирле аякларымны үбүдән туктамый. Син минем башыма май сөртмәдең, ул минем аякларымны хуш исле май белән майлады. Мин әйтермен ни өчен икәнлеген. Аның гөнаһлары күп иде, һәм алар кичерелде. Шуңа күрә аның мәхәббәте зур. Кемгә аз кичерелә,
Ул аз ярата. Һәм Гайса хатынга гөнаһларың кичерелде, диде. Табын артында утыручылар бер-берсе белән Кем ул? Ул хәтта гөнаһларын да кичерә. дип сөйләшә башладылар. Гайса исә хатынга ышануың сине коткарды. Имин йөр, диде. 8-нче бүлек. Шуннан соң Гайса шәһәрләр һәм авыллар буйлап Аллаһы патшалыгы хакындагы яхшы хәбәрне сөйләп йөрде. 12 шәкерте аның белән булды. Гайса явыз рухлардан һәм авырулардан сауыктырган хатын-кызларның берничәсе, ишеннән Гайса 7 җинне куып чыгарган Мәрьям, аны Магдалала дип йөрткәннәр, Хирот йортында идарә итүче Хузас хатыны Юхана, Сусанна һәм башка күп хатыннар да аның белән иделәр. Хатын-кызлар Гайсәгә һәм аның шәкертләренә үзләре хисабына ярдәм итәләр иде. Үзе янына төрле шәһәрләрдән күп халык җыелганда, Гайса гыйбрәтле хикәя сөйләде. Бер шәшүче үзенең орлыкларын шәшәргә чыккан. Шәшкән вакытта орлыкларның кайберләре юл буена төшкән һәм тапталган. Аларны кошлар чүпләп бетергән. Кайберләре ташлы туфракка төшкән һәм тишелеп чыксалар да, дым булмаганлыктан киткәннәр. Кайбер орлыклар күгәнлеккә төшкән. Күгән куаклары алар белән бергә үсеп, аларны басып киткән. Ә башка орлыклар яхшы җиргә төшкән һәм үсеп китеп, бер орлыктан 100 бөртек уңыш китергән. Сөйләп бетергәч, Гайса кычкырып, ишетергә колаклары булганнар ишетсен, диде. Гайсаның шәкертләре исә аннан бу кинаялы хикәянең мәгънәсе нидә? дип сорадылар. Ул аларга Аллаһы патшалыгының серләрен белү сезгә бирелгән. Ә башкаларга караганда күрмәсеннәр, тыңлаганда төшенмәсеннәр өчен кинаялы хикәяләр белән сөйлим. Кинаялы хикәянең исә мәгънәсе менә шундый. Орлык Аллаһы сүзе. Орлыкларның юл буена төшүе. Кешеләр сүзне ишетәләр, әмма иблис килә һәм сүзне ишеткән кешеләр ышанып котылмасын өчен аларның күңелләрендәге сүзне алып китә. Орлыкларның ташлы туфракка төшүе исә кешеләр сүзне ишетәләр, аны шатланып кабул итәләр, әмма тамырлары булмаганлыктан ышанулары кыска вакытлы була һәм алар сынау вакытында чигенәләр. Ә орлыкларның күгәнлеккә төшүе кешеләр сүзне ишетә, ләкин тормыштагы төрле мәшәкатьләр, байлык һәм ләззәтләр аларны басып китә. Һәм андый кешеләрнең җимешләре өлгерми. Ә орлыкларның уңдырышлы җиргә төшүе исә сүзне ишетеп, ихластан һәм яхшы күңел белән ул сүзне тотучы кешеләр. Андыйлар түземлелек күрсәтеп җимеш бирәләр. Шәмне яндырып җибәргәч, савыт белән капламыйлар. Сәк астына да куймыйлар. Киресенчә, кирүчеләр яктылыкны күрсен өчен шәмбәлгә утырталар. Чөнки фаш ителмичә калачак бер яшерен нәрсә дә, биленмичә, ачылмыйча калачак бер сер дә юк. Шулай итеп, ничек тыңлавыгызга игътибар итегез. Чөнки кемнең бар шуңа бирелер, ә кемнең юк, аның бар дип уйлаганы да тартып алыр. Анасы белән энеләре Гайса янына килгәч, халык күп булганлыктан, аның янына керә алмаганнар. Әниең белән энеләрең сине күрергә телиләр. Алар тышта торалар, дип әйттеләр Гайсәгә. Ә ул аларга минем анам һәм туганнарым Аллаһы сүзен тыңлаучылар һәм аны үтәүчеләр, дип җавап бирде. Шулай бер көнне Гайса шәкертләре белән кимәгә утырды. Күлнең ар ягына чыгыйк, диде ул, һәм алар кузгалдылар. Кимәдә барганда ул йоклап китте. Күл өстендә көчле давыл купты. Кимәгә су тула башлады. Аларга куркыныч яны иде. Янына килеп, шәкертләр Гайсаны уяттылар. Өйрәтүче, батабыз! дип кычкырдылар алар. Ә Гайса исә торып, җилне дә, котырынган дулкыннарны да тойды. Бар да туктады һәм тынлык урнашты. Ул аларга иманыгыз кайда? диде. Алар исә курыктылар һәм гаҗәпләнеп бер-берсенә Кем соң ул? Җилгә дә, суга да әмер бирә, һәм алар аңа буйсына, диештеләр. Кимәдәгеләр Галилея өлкәсенә каршы күлнең икенче ягында урнашкан Грәсә җиренә килеп җиттеләр. Гайса ярга төшкәч, шундагы шәһәрнең бер кешесе, җинле кеше, аның каршына чыкты. Ул кеше инде күптәннән кием кими, йортта түгел, каберләр арасында яши иде.
Гайсәне күргәч, акырып, аның алдына егылды һәм каты тавыш белән: Аллаһы Тәгаләнең улы Гайса, сиңа миннән ни кирәк? Үтенеп сорыйм, газаплама мине! Диде. Чөнки Гайса шахшы рухка ул кешедән чыгарга буйырган иде. Шахшы рух аны инде күптәннән газаплаган. Чылбырлар һәм бугаулар белән бәйләп саклаганда да, ул кеше бугауларны үзгән, җинаны шүлләргә куып алып китә торган булган. Гайса аннан: "Исемең ничек?" дип сорады. Ул: "Гаскәр" диде. Чөнки аның иченә күп җиннәр кергән иде. Җиннәр Гайсадан үзләрен төпсез укунга җибәрмәвен үтенеп сорадылар. Андагы тауда дуңгызларның зур көтүе утлап йөри иде. Җиннәр шул дуңгызлар эченә керергә рөхсәт сорап Гайсәгә ялвардылар. Ул аларга рөхсәт итте. Теге кешенең ишеннән чыгып, җиннәр дуңгызлар эченә керделәр. Көтү чабып китеп, теке ярдан күлгә ташланды һәм батып үлде. Көтүчеләр исә булган хәлне күреп качып киттеләр. Шәһәрдә һәм шәһәр тирәсендәге авылларда барысын сөйләп йөрделәр. Кешеләр нәрсә булды икән дип шул урынга киттеләр. Алар Гайса булган җиргә килеп җиткәндә, ишеннән җиннәр чыккан кешенең Гайса янында киенгән һәм акылына килгән хәлдә утыруын күреп, куркып калдылар. Бу хәлне күргән кешеләр аларга җинне булган ирнең сауыктырылуы хакында сөйләп бирделәр. Гәрәсә җире тирәсендә яшәүче бөтен кеше бик нык куркып калды. Шуңа күрә Гайсаның ул җирләрдән китүен сорадылар. Ул кимәгә утырып юлга кузгалганда, җиннәре куып чыгарылган кеше: "Синең белән китәргә рөхсәт ит", дип ялварды. Әмма Гайса: "Өеңә кайт. Һәм Аллаһы синең өчен нәрсә эшләде, шул турыда сөйлә", дип аны кайтарып җибәрде. Ул кеше Гайсаның аның өчен нәрсә эшләгәне хакында бөтен шәһәр буйлап сөйләп йөрде. Гайсаның әйләнеп кайтуын барысы да көтәләр иде. Шуңа күрә җыелган халык аны шатланып каршы алды. Шунда гыйбадәтханә башлыгы Яһир Гайса янына килде. Ул Гайсаның аякларына егылып, ялварып, аны үзенең өенә чакырды. Чөнки аның 12 яшьләр тирәсендәге бердән-бер кызы үлем хәлендә ята иде. Яһирның өенә барганда, Гайсаны бар яктан халык төркеме кысрыклады. Шунда 12 ел буе кан китүдән газап чиккән бер хатын-кыз бар иде. Ул бөтен байлыгын табибларга сарыф иткән, аны беркем дә сауыктыра алмаган. Хатын арттан Гайса янына килеп киеменең чабуына кагылды. Һәм аның кан китүе шундук туктады. Гайса: "Кем миңа кагылды?" дип сорады. Барысы да инкар иттеләр. Питер: "Өйрәтүче, сине урап алганнар, бар яктан кысрыклыйлар", диде. Ләкин Гайса: "Кемдер миңа кагылды. Мин үземнән көч чыкканын сиздем", диде. Теге хатын исә яшеренеп кала алмаячагын күреп, калтырана Гайса янына килде. Аның алдына егылып, ни өчен кагылганлыгын һәм ничек итеп шундук сауыкканлыгын бөтен халык алдында сөйләп бирде. Гайса аңа: "Кызым, ышануың сине сауыктырды. Имин йөр", диде. Гайса шул сүзләрне әйткән арада, гыйбадәтханә башлыгының өеннән килгән бер кеше: "Кызың вафат булды. Остазны бүтән борчыма", диде. Әмма Гайса аның шулай дигәнен ишетеп, Яһиргә: "Курыкма. Ышан гына, һәм кызың сауыгачак", диде. Яһирның өенә килеп җиткәч, Питердән, Яхьядан, Якубтан һәм кызның әти-әнисеннән башка берәүгә дә керергә рөхсәт итмәде. Барысы да елый, кыз өчен хәсрәтләнә иделәр. Әмма Гайса: "Еламагыз. Ул үлмәгән, йоклый гына", диде. Андагы кешеләр исә аңардан көлделәр. Чөнки кызның үле икәнен беләләр иде. Гайса кызның кулыннан тотып: "Балам, тур", дип кычкырып әйтте. Кызга жан кирде, һәм ул шундук урыныннан торды. Гайсаны ашатырга кушты. Кызның әти-әнисе хәйран калдылар. Гайса аларга бу хәл турында беркемгә дә сөйләмәскә кушты. 9-нчы бүлек. Гайса 12 шәкертен чакырып китерде дә,
бөтен җиннәрне куып чыгарырга, авыруларны даваларга куәт вәкаләт биреп, аларны Аллаһы патшалыгы хакында вәгазь сөйләргә һәм авыру кешеләрне савыктырырга җибәрде. Ул аларга: Юлга бер нәрсә дә алмагыз. Юл таягы да, биштәр дә, акча да, алмаш күлмәк тә алырга кирәк түгел, диде. Нинди йортка керсәгез, ул шәһәрдән киткәнче шул йортта калыгыз. Әгәр сезне кабул итмәсәләр, ул шәһәрдән киткәндә аларга каршы шаһитлек билгесе итеп аякларыгыздагы тузанны кагып төшерегез. Шәкертләр юлга чыктылар һәм бөтен җирдә яхшы хәбәрне таратып, авыруларны савыктырып, авылдан авылга йөртеләр. Идарәче Хирут буларның барысы турында ишетеп аптырашта кала. Чөнки кайберәүләр бу үледән терелеп торган Яхья, кайсылары Ильяс җиргә килгән, башкалары исә борынгы пәйгамбәрләрнең берсе терелгән дип әйтәләр иде. Ә Хирут: Яхьяның башын мин үзем кистердем. Ә монысы кем соң? Миңа аның турында шундый нәрсәләр ишеттерәләр, диде. Хирут аны күрергә теләде. Әйләнеп кайткач, башкарган эшләре турында рәсүлләр Гайсәгә сөйләп бирделәр. Үзе белән аларны гына алып, ул Бәйтсайда дигән шәһәргә китте. Ләкин Гайсәнең кая киткәнен белеп, халык аның артыннан барды. Гайсә аларны теләп кабул итте. Аларга Аллаһы патшалыгы турында сөйләде һәм савыгуга мохтаҗларны савыктырды. Көн кичкә авыша башлады. 12 шәкерт Гайсә янына килеп: Зинһар өчен халыкны тарат. Якын тирәдәге авылларга, утарларга барып үзләренә кунар урын эзләсеннәр. Монда бит кеше йөрми торган урын, диделәр. Ә Гайсә: Сез аларны үзегез ашатыгыз, диде. Безнең 5 икмәк белән 2 балыктан башка һич нәрсәбез юк. Мондагы кешеләрнең барысына ризыкны без сатып алыйкмы? Диделәр шәкертләр. Ә анда 5000 чамасы кеше бар иде. Гайсә шәкертләренә: аларны төркемнәргә бүлеп, якынча 50 кеше итеп утыртыгыз, диде. Бөтен булган кешеләрне шәкертләр ул кушканча утырттылар. Шуннан соң Гайсә 5 икмәкне һәм 2 балыкны кулларына алды да, күккә карап шөкрана кылды. Һәм ризыкларны сындыргалап, халыкка өләшер өчен шәкертләренә бирде. Барысы да ашадылар һәм туйдылар. Алган сыныкларны җыеп 12 кәрзингә тутырдылар. Бер вакыт Гайсә үзе генә дуга кылганда, шәкертләре аның янына килделәр. Һәм ул аларга: халык мине кем дип белә? Дигән сорау бирде. Алар аңа: Кемдер шумдыручы Яхья ди, башкалары исә Ильяс. Ә кайберләре борынгы пәйгамбәрләрнең берсе терелгән дип исәплиләр, дип җавап бирделәр. Гайсә алардан сорады: Ә сез мине кем дип беләсез? Питер аңа: Син Аллаһының Мәсихе, дип җавап бирде. Ә Гайсә җитди рәвештә моны беркемгә дә әйтмәскә кушты. Ул: Адәм улы күп газаплар чигәргә, аксакаллар, баш руханилар һәм канунчылар тарафыннан кире кагылырга, үтерелергә, әмма 3нче көнне терелтеп торгызылырга тиеш, диде. Гайсә барысына да әйтте: Кем минем арттан барырга тели, үз-үзеннән баш тартсын. Һәр көн үзенең хашын алып миңа иярсен. Чөнки кем үзенең тормышын саклап калырга тели, аны югалтыр. Ә кем тормышын минем хакка югалта, ул аны саклап калыр. Үзен югалта яки үзен һәлак итә икән, бөтен дөньяны үзенеке итүдән кешегә ни файда? Кем миннән һәм минем сүзләремнән гәрләнә, Адәм улы да үзенең балкып торган шөһрәте белән, атаның һәм изге фәрештәләрнең даны белән килгән вакытта ул кешедән гәрләнер. Сезгә хак сүз әйтәм. Монда басып торучыларның кайберләре Аллаһы патшалыгын күргәнче үлемне татымаячаклар. Шушы сүзләрне сөйләгәннән соң 8 көн чамасы үткәч, Питерне, Яхьяны һәм Якубны үзе белән алып, Гайсә дуга кылырга дип тауга менде. Гыйбадәт кылган вакытта аның йөзе үзгәрде. Киеме ялтырап торган ак төскә керде. Шул вакыт 2 кеше балкып торган шәһрәттә пәйда булып, аның белән сөйләшә башладылар. Алар Муса белән Ильяс Гайсәнең Иерусалимда гамәлгә ашырга тиеш булган дөньядан китүе хакында әйттеләр.
Питер һәм аның белән бергә булган шәкертләрне йокы баскан иде. Уянып китеп, Гайсәнең балкып торган шөһрәтен һәм аның янында торган ике кешене күрделәр. Ул кешеләр Гайсә яныннан киткән вакытта Питер Гайсәгә: "Өйрәтүче, безнең монда булуыбыз нинди яхшы. Без монда 3 чатыр корыйк. Берсен сиңа, берсен Мусага, берсен Ильяска", диде. Ул нәрсә әйткәнен дә белми иде. Питер әйтеп тә бетермәде, бер болыт пәйда булды һәм аларны каплап алды. Алар болыт эчендә калгач, шәкертләр курыктылар. Болыттан: "Бу минем сайлап алынган улым. Аны тыңлагыз", дигән сүзләр ишетелде. Тавыш әйтеп бетергәч, шәкертләр Гайсәнең бер үзе генә калганын күрделәр. Алар бу хәлне сер итеп сакладылар. Күргәннәре хакында ул көннәрдә бер кемгә бер нәрсә сөйләмәделәр. Икенче көнне алар таудан төшкәч, Гайсәне күп халык каршы алды. Шунда халык арасыннан берәү: "Остаз, ялварып сорыйм синнән. Зинһар өчен минем улымны килеп кара. Ул минем бердән бер балам", дип кычкырды. Явыз рух аңа һөҗүм итә һәм бала кинәт кычкыра башлый, тәне тартыша, авызыннан күбекләр килә. Явыз рух аны бер дә калдырмый, ул аны харап итә. Шәкертләреңнән аны куып чыгаруларын үтенгән идем. Чыгара алмадылар. Эй, имансыз һәм бузык буын. Миңа сезнең белән күпме вакыт булырга, сезне күпме түзеп торырга. Улыңны алып кил, диде аңа Гайсә. Малай Гайсә янына килгән вакытта җин аны җиргә йыкты һәм ул тартыша башлады. Әмма Гайсә шакшы рухны тыйды һәм баланы сауыктырды. Аннары үсмерне атасы кулына тапшырды. Аллаһының бийеклеген күреп барысы да таң калдылар. Халык Гайсә кылган эшләргә гаҗәпләнеп торган арада, ул шәкертләренә: "Бу сүзләрне хәтерегезгә салыгыз. Адәм улы кешеләр кулына тотып бирелергә тиеш", диде. Ләкин алар аңламадылар. Бу сүзләрнең мәгънәсе алардан яшерелгән иде. Шуңа күрә төшенмәделәр. Гайсәдән сорарга курыктылар. Шәкертләр үзләре арасыннан кемнең иң биек булуы турында бәхәсләшә башладылар. Гайсә аларның уйларын белеп, бер баланы алды да үзе янына бастырды. "Бу баланы минем хакка кабул иткән кеше мине кабул итә", диде ул шәкертләренә. "Ә мине кабул иткән кеше мине җибәрүчене кабул итә. Арагызда иң кичкенәгез чын мәгънәсендә бөек кеше." Шуннан соң Яхья әйтте: "Өйрәтүче, бер кешенең синең исемеңне кулланып җиннәрне куып чыгаруын күрдек. Һәм ул безнең белән синең артыңнан йөрмәгәнгә күрә, без аңа туктарга куштык." Гайсә аңа: "Туктатмагыз. Сезгә каршы булмаган кеше сезнең яклы", диде. Күкләргә алыныр вакыты якынлашкач, Гайсә Иерусалимга барырга булды һәм юлга чыкты. Ул үзе алдыннан хәбәрчеләр җибәрде. Алар Гайсәнең килүенә бөтен нәрсәне әзерләп кую өчен Самария җирендәге бер авылга керделәр. Әмма ул Иерусалимга юл тотканга күрә, Гайсәне анда кабул итмәделәр. Гайсәнең шәкертләре Якуб белән Яхья исә моны күреп: "Раббыбыз, күктән ут төшсен, камаларны юкка чыгарсын" дип боерыгыбызны телисеңме?" диделәр. Ләкин Гайсә аларга таба борылып аларны тыйды. "Сез үзегезнең нинди рухныкы икәнегезне белмисез. Адәм улы кешеләрне һәлак итү өчен түгел, ә коткару өчен килде", диде. Һәм алар икенче авылга киттеләр. Юлда барганда кемдер Гайсәгә: "Син кая гына барсаң да, мин синең артыңнан барырмын", дип әйтте. Гайсә аңа: "Төлкеләрнең өннәре, кошларның оялары бар. Адәм улының башын терәр урыны да юк", дип җавап бирде. Гайсә икенче берәүгә: "Миңа ияр", диде. Теге кеше: "Әфәндем, өемә кайтып башта атамны җирләп килергә рөхсәт ит", диде. Ләкин Гайсә аңа әйтте: "Үлеләрне үле кешеләр үзләре күмсен. Ә син бар һәм Аллаһы патшалыгы турындагы хәбәрне тарат." Тагын икенчесе: "Мин синең артыңнан барырмын, әфәндем. Ләкин башта өемдәгеләр белән саубуллашып килергә рөхсәт ит", диде.
Гайса Сукалый башлагач, артына борылып караган кеше Аллаһы патшалыгы өчен ышанычлы түгел, диде. 10-нчы бүлек. Раббы тагын 72 шәкертен сайлап, үзе барырга җыенган һәр шәһәргә һәм авылга икешәр итеп үзе алдыннан җибәрде. Һәм аларга әйтте: урасы ашлык күп, уракчылар аз. Шуңа күрә ашлыкның хуҗасына ялварыгыз. Үзенең ашлыгын урып алу өчен эшчеләр җибәрсен. Барыгыз, мин сезне бүреләр арасына бәрәннәрне җибәргән кебек җибәрәм. Үзегез белән янчык та, биштәр дә, аяк киеме дә алмагыз һәм юлда сәлам бирү өчен туктамагыз. Нинди өйгә керсәгез дә иң элек бу йортка иминлек булсын диегез. Анда иминлеккә лаеклы кеше яшәсә, сезнең иминлегегез аның белән калыр. Әгәр юк икән, үзегезгә кире кайтыр. Шул өйдә калыгыз. Алар нәрсә бирсә, шуны ашагыз һәм эчегез. Чөнки эшче хезмәт хакына лаеклы. Өйдән өйгә күчеп йөрмәгез. Кайсы да булса шәһәргә килгәч, анда сезне кабул итәләр икән. Алдыгызга нәрсә куйсалар, шуларны ашагыз. Андагы авыруларны сауыктырыгыз һәм бар кешеләргә сезгә Аллаһы патшалыгы якынлашты диегез. Әмма нинди дә булса шәһәргә килеп, анда сезне кабул итмәсәләр, аның урамнарына чыгып булай дип әйтегез: хәтта шәһәрегезнең аякларыбызга кунган тузанын да үзегезгә кагып калдырабыз. Шулай да белегез, Аллаһы патшалыгы якынлашты. Сезгә әйтәм, кыямәт көнендә ул шәһәргә караганда Сәдүм шәһәренә җиңелрәк булыр. Кайгы сиңа Хоразин, кайгы сиңа Бәйтсайда, чөнки сездә эшләнгән мөгъҗизалар Тур һәм Сидон шәһәрләрендә күрсәтелгән булса, алар күптән инде тупас киемнәр киеп һәм көлгә утырып тәүбә итәрләр иде. Әмма кыямәт көнендә Тур белән Сидонга сезгә караганда җиңелрәк булыр. Әй Капернаум, әллә сине күккә кадәр күтәрерләр дип уйлыйсыңмы? Юк, үлем патшалыгына кадәр төшерелерсең. Сезне тыңлаучы мине тыңлый, сезне кире кагучы мине кире кага. Мине кире кагучы исә мине җибәрүчене кире кага. 72 шәкерт шатлана Гайса янына әйләнеп кайттылар һәм аңа: Раббыбыз, без синең исемеңне кулланганда, безгә хәтта җиннәр дә буйсына, диделәр. Ул исә аларга әйтте: мин шайтанның күктән яшен кебек егылып төшүен күрдем. Мин сезгә йыланнарның, шаяннарның өстенә басу һәм барлык дошманнарның көчләрен җиңеп чыгу өчен хакимлек бирдем. Сезгә һич нәрсә зыян китерә алмас. Әмма рухларның сезгә буйсынуына түгел, бәлки исемнәрегезнең күкләрдә язылганлыгына шатланыгыз. Шул вакыт Гайса изге рух белән шатланып әйтте: Әй атам, күк һәм җирнең хуҗасы, бу эшләрне зирәкләрдән һәм акыл ияләреннән яшереп, балаларга ачып бирүең өчен сиңа шөкранә итәм. Әйе, атам, шулай эшләүне син яхшы дип таптың. Миңа һәммәсе дә атам тарафыннан бирелде. Улының кем икәнен атасыннан башка бер кем дә белми, һәм атасының кем икәнен улыннан һәм улы белдерәсе килгән кешедән башка бер кем дә белми. Һәм шәкертләренә таба борылып, аларга гына әйтте: Сез нәрсә күрсәгез, шуларны күрүче күзләр бәхетле. Сезгә әйтәм, күп пәйгамбәрләр һәм патшалар сез күрә торган нәрсәләрне күрергә теләделәр, әмма күрмәделәр. Һәм сез хәзер ишеткән нәрсәләрне ишетергә теләделәр, әмма ишетмәделәр. Менә бер канунчы урыныннан торды һәм Гайсаны сынап карарга теләп: Стас, мәңгелек тормыш алу өчен миңа нәрсә эшләргә кирәк? Дип сорады. Гайса аңа: Канунда нәрсә язылган? Син аннан нәрсә укыйсың? Диде. Канунчы булай җавап бирде: Раббы Аллаһыңны бөтен йөрәгең, бөтен җаның, бөтен көчең вә акылың белән ярат. Һәм якыныңны үзеңне яраткан кебек ярат. Гайса аңа: Син дөрес җавап бирдең. Шулай эшлә һәм яшәрсең, диде. Әмма канунчы үзен акларга теләп Гайсадан: Ә минем якыным кем соң? Дип сорады. Гайса моңа булай дип җавап кайтарды: Бер кеше Иерусалимнан Әрихәгә барганда, юлбасарлар кулына эләккән. Алар аның киемнәрен салдырып алганнар һәм кыйнап үлем хәлендә калдырып киткәннәр. Бер руханига да шул юлдан барырга туры килгән. Әмма ул шунда яткан кешене күргәч, юлның икенче ягына чыгып үтеп киткән. Шулай ук бер левиле дә узып барышлый бу кешене күргән һәм ул да юлның икенче ягына чыгып аның яныннан китеп барган.
Бер самарияле исә үтеп барганда, бу кешегә тап булган һәм аны күреп бик кызганган. Янына килеп яраларын шәраб белән юган һәм зәйтүн мае сөртеп бәйләгән. Аны үзенең ишәгенә утыртып кунак йортына алып килгән һәм аның хакында кайгырткан. Икенче көнне юлга чыгарга җыенганда, 2 динар чыгарып кунак йорты хуҗасына биргән һәм аның хакында кайгыртчы: "Әгәр күбрәк сарыф итсәң, кире кайткач түләрмен" дигән. Гайса йомгаклап шуны әйтте. Шушы 3 кешенең кайсысы синеңчә юлбасарлар кулына эләккән кешенең якыны була? Аңа шәфкать күрсәткәне, дип җавап бирде канунчы. Шунда Гайса аңа: "Бар, син дә шулай эшлә", диде. Юлын дәвам итеп, Гайса шәкертләре белән бер авылга керде. Анда Марта исемле бер хатын аны үз өендә кабул итте. Аның Мәрьям атлы сеңлесе бар икән. Ул Гайсаның аяк ышына утырып, аның сүзләрен тыңлый иде. Марта исә бик тырышып табын әзерләп йөри иде. Һәм Гайса янына килеп: "Раббым, сеңлемнең бөтен эшне миңа гына калдыруына бер дә пошынмыйсыңмы? Әйт әле аңа, миңа булышсын", диде. Гайса исә аңа: "Марта, Марта, син күп нәрсә хакында кайгыртасың һәм ыгы-зыгы килеп йөрисең. Ә бары бер нәрсә генә кирәк. Мәрьям исә яхшырак өлешне сайлады, һәм ул аннан алынмас", дип җавап кайтарды. 11-нче бүлек. Бер вакыт Гайса бер урында дуга кылды. Ул дуга кылып бетергәннән соң шәкертләренең берсе аңа: "Раббым, Яхия үзенең шәкертләрен өйрәткән кебек, безне дуга кылырга өйрәтче", диде. Ул аларга: "Дуга кылганда булай дип әйтегез: Атабыз, исмең изге дип икрар ителсен. Синең патшалыгың килсен. Көндәлек икмәгебезне безгә көн сайын бир. Безнең гөнаһларыбызны кичер. Чөнки без дә үзебезгә явызлык кылучы һәр кемне кичерәбез. Һәм безне сынауга дучар итмә", дип әйтте. Аннары Гайса шәкертләренә әйтте: "Әйтик, сезнең берегез төн уртасында дусты янына барып аңа: "Әй дустым, бурычка 3 ипи биреп торчы, чөнки узып барышлый миңа бер дустым килеп керде. Ә минем аның алдына табынга куярга бер нәрсәм дә юк" дип әйтер. Ә ул өй ишеннән: "Борчып йөрмәле, инде ишекләр бикле, балаларым да минем белән ятакта. Урыннан торып син сораганны бирә алмыйм" дия. Мин сезгә шуны әйтәм: ул дуслык хакына торып икмәкне бирмәсә дә, инде тегенең үз дигәнендә нык торуы сәбәпле аңа нәрсә кирәк булса, шуларның барысын да бирер. Шулай булгач, сезгә әйтәм: сорагыз, сезгә бирерләр. Эзләгез, табарсыз. Шакыгыз һәм сезгә ачарлар. Чөнки һәр сораучы ала, эзләүче таба һәм шакучыга ачарлар. Сезнең арагызда кайсы да булса ата балык сораган улына йылан бирерме? Яки күкәй сораса шаян бирерме? Шулай итеп сез явыз кеше булып та, балаларыгызга яхшы нәрсәләр бирә беләсез икән, күктәге ата үзеннән сораучыларга изге рухны бигрәк тә бирәчәк. Гайса бер телсез кешенең эченнән җинне куып чыгарды. Җин чыкканнан соң телсез кеше сөйләшә башлады. Халык моңа хәйран калды. Аларның кайберләре исә: "Ул җиннәрне җиннәр башлыгы Билзебул көче белән куып чыгара", диделәр. Ә башкалары Гайсаны сынарга теләп, аның күктән берәр илаһи билге күрсәтүен таләп иттеләр. Әмма ул аларның уйларын белеп халыкка әйтте: "Үз эчендә бүлгәләнгән һәр патшалык җимерелер, һәм үз эчендә бүлгәләнгән гаилә дә таркалыр. Ә шайтан патшалыгы бер-берсенә каршы өлешләргә таркалса, ул ничек тора алыр? Мин моны шуңа әйтәм, чөнки сез миңа җиннәрне Билзебул көче белән куып чыгарасың дисез. Мин җиннәрне Билзебул көче белән куып чыгарам икән, сезнең иярченнәрегез кемнең көче белән куып чыгара соң? Шунлыктан сезнең хаклы булмавыгызны алар үзләре күрсәтерләр. Ә инде мин җиннәрне Аллаһы көче белән куып чыгарам икән, димәк Аллаһы патшалыгы сезгә инде килеп җитте. Көчле кеше үз йортын корал белән саклаган вакытта, аның милке иминлектә булыр. Ә инде аннан көчлерәк берәү аңа һөҗүм итеп, аны җиңсә, аның таянышы булган коралын тартып алыр һәм аңардан талап алганнарны бүләр. Кем минем белән түгел, ул миңа каршы.
Кем минем белән җыймый, ул тарката. Шакшы рух кеше эченнән чыкканнан соң сусыз урыннарда үзенә сыеныр урын эзләп йөри. Һәм таба алмагач, элекке йортыма әйләнеп кайтыйм әле ди. Кире кайткач, ул аны себерелгән һәм җыештырылган хәлдә таба. Аннары ул үзеннән дә явызрак 7 рухны ияртеп кайта. Һәм алар шунда яши башлыйлар. Һәм ул кешегә элеккегә караганда да начаррак була. Гайса моны сөйләгән чакта халык арасыннан бер хатын тавышын күтәрә төшеп аңа: Сине күтәреп йөргән карын һәм сине имезгән имчәкләр бәхет сәгадәтле диде. Ул әйтте: Әмма Аллаһы сүзен тыңлаучылар һәм аны үтәүчеләр сәгадәтлерәк. Гайса тирәсенә кешеләр тагын да күбрәк җыелгач, ул сөйли башлады. Бу буын кешеләре явыз. Алар илаһи билгеләр таләп итә. Әмма аларга Юнус галәмәтеннән башка билге бирелмәс. Юнус Нинәви кешеләренә галәмәт булган кебек, Адәм улы да бу буын өчен галәмәт булыр. Көньякның патша бикәсе кыямәт көнендә бу буын кешеләре белән бергә торып, аларны гаепләячәк. Чөнки ул Сөләйман патшаның зирәк сүзләрен тыңлау өчен җир читеннән килгән. Ә мондагы Сөләйманнан бөегрәк. Нинәвилеләр кыямәт көнендә бу буын кешеләре белән бергә торып, аны гаепләячәкләр. Чөнки алар Юнус пәйгамбәрнең вәгазен ишетеп тәүбә иткәннәр. Ә мондагы Юнустан бөегрәк. Беркем дә шәм яндырып, аны яшерен урынга яки шүлмәк астына куймый. Бәлки кирүчеләр яктылыкны күрсен өчен шәмдәлгә утырта. Тәнеңнең яктыртучы күзләрең. Күзләрең яхшы булса, бөтен тәнең дә якты була. Ә инде күзләрең начар булса, тәнең дә караңгы була. Шуңа күрә синең ишеңдәге яктылык караңгылык булмасын. Ә инде синең бөтен тәнең якты, һәм анда бер генә дә караңгы өлеш юк икән. Яктырткыч нурлары сине яктырткан кебек, тәнең дә шулай якты булыр. Гайса сөйләп бетергәннән соң бер фариси аны өенә ашка чакырды. Гайса өйгә кереп, өстәл артына утырды. Фариси исә аның ашар алдыннан юынмавын күреп, гаҗәпкә калды. Әмма Раббы аңа әйтте: Әйе, сез фарисиләр савыт сабагызның тышкы ягын чистартасыз. Ә үзегезнең ишегез кумсызлык һәм явызлык белән тулы. Ахмаклар, тышкы якны тудырган Аллаһы ичке якны да тудырган түгелме соң? Савыт сабаларыгызда булганны фәкыйрьләргә өләшегез. Шул чакта сезнең өчен һәр нәрсә пак булыр. Кайгы сезгә, фарисиләр! Сез бөтнекнең, рутаның һәм һәр төрле яшелчәнең 10ннан 1 өлешен бирәсез, ә гаделлеккә һәм Аллаһны яратуга игътибар бирмисез. Менә буларны үтәргә һәм канунның калган өлешләрендә калдырмаска кирәк иде. Кайгы сезгә, фарисиләр! Сез гыйбадәтханәләрдә иң яхшы урыннарда утыруны һәм җыелыш мәйданнарында үзегезне ихтирам итеп сәламләүне яратасыз. Кайгы сезгә! Чөнки сез кешеләр белмичә таптап йөри торган билгесез каберләр төсте. Моңа карата канунчыларның берсе: Остаз, бу сүзләрең белән син безне дә мыскыл итәсең, диде. Әмма Гайса әйтте: Сезгә дә канунчылар кайгы. Сез кешеләр өстенә күтәреп йөрергә авыр булган йөкләр саласыз. Ә үзегез ул йөкләргә хәтта бер бармагыгыз белән дә кагылмыйсыз. Кайгы сезгә! Чөнки сез пәйгамбәрләргә кабер һәйкәлләре куясыз. Ә бит нәкъ менә ул пәйгамбәрләрне сезнең ата-бабаларыгыз үтергән. Моның белән сез ата-бабаларыгыз кылган эшләр белән килешүегезне күрсәтәсез. Алар пәйгамбәрләрне үтергәннәр, ә сез аларга кабер һәйкәлләре куясыз. Шуның өчен Аллаһның зирәклеге әйткән: Мин аларга пәйгамбәрләр вә рәсүлләр җибәрәм, аларның кайберләрен үтерерләр, ә кайберләрен эзәрлекләрләр. Шуңа күрә дөнья яратылганнан бирле барлык пәйгамбәрләрнең түгелгән каны өчен бу буын кешеләре хөкем ителәчәк. Хабил каныннан башлап, курбан китерү урыны белән изге йорт арасында үтерелгән Закарияның канына кадәр. Әйе, сезгә әйтәм, бу буын кешеләре хөкем ителәчәк. Кайгы сезгә, канунчылар! Чөнки сез белем ачкычын үзегезгә алдыгыз, үзегез дә кермәдегез, керергә теләүчеләргә дә комачауладыгыз. Гайса фариси өеннән чыккач, канунчылар һәм фарисилар аны тәнкыйтьләп, күп санлы сораулар белән һөҗүм итә башладылар. Алар Гайсаны тузакка эләктерергә теләп, ул әйткән сүзләрдән гаеп эзләделәр. 12нче бүлек. Шул ук вакытта меңнәрчә кешеләр җыелды, һәм алар бер-берсен кысрыкладылар. Гайса иң элек үзенең шәкертләренә мөрәҗәгать итте. Фарисиләр ашыткысыннан:
ягъни 200лектән сакланыгыз. Ачылмый калачак бер нинди капланган нәрсә һәм беленми калачак бер нинди яшерен нәрсә юк. Шуңа күрә караңгыда нәрсә сөйләсәгез, көн яктысында ишетелер. Һәм өй ишендә колакка пышылдап нәрсә сөйләсәгез, өй түбәләреннән игълан ителер. Сез дусларыма әйтәм, тәнне үтереп, шуннан соң бүтән һич нәрсә эшли алмый торганнардан курыкмагыз. Әмма сезгә кемнән куркырга кирәк икәнен әйтәм. Гомерегезне алгач, сезне җәһәннәмгә ташларга хакимлеге булган Аллаһыдан куркыгыз. Әйе, сезгә әйтәм, менә аннан куркыгыз. 5 шипшык 2 бакыр тәңкәгә сатыла түгелме соң? Алайда Аллаһы тарафыннан аларның берсе дә онытылмаган. Сезнең хәтта башыгыздагы һәр чәч бөртегегез дә санаулы. Курыкмагыз. Сез шипшыкларга караганда күпкә кыйммәтлерәк. Мин сезгә әйтәм, мине кешеләр алдында икрар иткән кешене Адәм улы да Аллаһы фәрештәләре алдында икрар итәчәк. Ә кем миннән кешеләр алдында ваз кичсә, Аллаһы фәрештәләре алдында аннан да ваз кичәрләр. Адәм улына каршы сүз әйтүче һәркем кичерелер, ә инде изге рухка карата күфер сүз әйтүче кичерелмәс. Сезне гыйбадәтханәләргә, башлыклар һәм хакимият кешеләре алдына китергән вакытта, үзебезне ничек итеп якларбыз, яки нәрсә сөйләрбез дип хафаланмагыз. Чөнки нәрсә әйтергә кирәклеге турында изге рух сезгә шул сәгатьтә киңәш бирер. Халык арасыннан берәү Гайсәгә: "Остаз, абыйыма әйтче, атабыз калдырган мирасны минем белән бүлешсен иде", диде. Ул исә теге кешегә әйтте: "Дустым, сезне хөкем итәргә яки малыгызны бүләргә мине кем билгеләде?" Шуннан соң ул һәммәсенә мөрәҗәгать итеп булай диде: "Карагыз, һәр төрле кумсызлыктан сакланыгыз. Чөнки кеше ничек кенә бай булса да, аның тормышы мал-мөлкәтенә бәйле түгел." Һәм ул аларга шушы гыйбрәтле хикәяне сөйләде. Бер байның кырда ашлыгы бик уңган. Бай ишеннән генә булай дип фикер йөрткән: "Инде миңа нәрсә эшләргә? Ашлыгымны салыр урыным юк." Һәм ул мондый карарга килгән: "Менә нәрсә эшлим. Амбарларымны сүтим дә, зуррак амбарлар салыйм. Һәм бөтен ашлыгымны, бөтен малымны шунда җыярмын. Шуннан соң үземә: җаным, синең күп юлларга җитәрлек малың бар. Ял ит, аша, эч, тормышның рәхәтен күр диярмен." Әмма Аллаһы аңа әйткән: "Әй син акылсыз, шушы төндә тормышыңны синнән кире алачаклар. Үзең өчен җыйганнарың кемгә калыр соң?" Үзе өчен хәзинә туплаган, әмма Аллаһы каршында бай булмаган һәркем белән менә шулай була. Гайсә үзенең шәкертләренә әйтте: "Шуның өчен сезгә әйтәм, тормышыгыз өчен ни белән тукланырга дип, тәнегез өчен нәрсә кияргә дип борчылмагыз. Җан ризыктан, тән киемнән мөһимрәк бит. Кызгыннарга карагыз. Алар чәчмиләр дә, урмыйлар да, аларның келәтләре дә, амбарлары да юк. Шулай да Аллаһы аларны туендыра. Ә сез кушларга караганда ни кадәр кыйммәтлерәк бит. Сезнең кайсыгыз кайгырганга карап үз гомерен 1 сәгатькә булса да озайта ала? Шулай булгач, кичкенә нәрсәләрне дә эшли алмыйсыз икән, нигә башка нәрсәләр өчен кайгырырга? Кыр чәчәкләренә карагыз. Алар ничек үсәләр? Эшләмиләр дә, эрләмиләр дә. Ләкин сезгә әйтәм, Сөләйман патша үзенең мәхәббәтлелегендә дә аларның берсе кебек тә киенмәгән. Бүген кырда үсеп утырган, ә иртәгә утка ташланачак үләнне Аллаһы шулай киендерә икән. Әй сез, аз иманлылар, сезне бигрәк тә киендерер. Шулай итеп, ни ашарбыз, ни ишәрбез дип кайгырмагыз һәм хафаланмагыз. Бу дөнья мәҗүсиләренең төп кайгылары шул. Ә сезнең атагыз сезгә бу нәрсәләрнең кирәк икәнен белә. Сез, киресенчә, Аллаһы патшалыгын эзләгез, һәм булар сезгә бирелер. Әй кичкенә көтү, курыкма, чөнки сезгә патшалыкны бирүне атагыз яхшы дип тапты. Милкегезне сатыгыз да ярлыларга садака өләшегез. Үзегезгә тузмый торган янчыклар әзерләгез. Күктә һич тә кимеми торган хәзинә туплагыз. Анда карак та тия алмас, көя дә төшмәс. Чөнки хәзинәгез кайда булса, күңелегез дә шунда булыр. Туйдан кайтасы хуҗасын көтеп, ул кайтып шаку белән үк ишек ачарга әзер торучы хезмәтчеләр кебек һәр вакыт әзер торыгыз. Билегез пута белән бәйләнгән булсын, яктырткычларыгыз янып торсын. Хуҗа кайткач, аларны уяу хәлдә күрсә, менә шул хезмәтчеләр сәгадәтле. Сезгә хак сүз әйтәм. Хуҗа билен бәйләр һәм аларны өстәл артына утыртыр да, аларга хезмәт күрсәтеп йөрер.
Әгәр ул төн уртасында яки тагында соңрак кайткан чагында да хезмәтчеләрен шулай уяу хәлдә күрсә, менә шул хезмәтчеләр сәгадәтле. Әмма шуны аңлагыз. Йорт хуҗасы каракның кайчан киләсен белсә, аңа үз йортына керергә ирек бирмәгән булыр иде. Сез дә әзер булыгыз. Адәм улы сез уйламаган сәгатьтә киләчәк. Шунда Питер Гайсәгә әйтте: Раббым, бу гыйбрәтле сүзләрне безнең өчен генә сөйлисеңме, әллә һәммә кешеләргәме? Раббы исә әйтте: Хезмәтчеләргә тиешле ризыкны үз вакытында өләшү өчен хуҗа тарафыннан башка хезмәтчеләргә башлык итеп куелган ышанычлы һәм акыллы хезмәтче нинди буласың? Хуҗасы әйләнеп кайткач, аның шулай эшләвен күрсә, менә шул хезмәтче сәгадәтле. Сезгә хак сүз әйтәм, хуҗасы аны бөтен милке өстеннән башлык итеп куя. Ә инде шул хезмәтче, хуҗам тиз кайтмас әле дип уйлап, хезмәтче ирләрне дә, хатыннарны да кыйный, үзе ашап-эчеп исерә башласа, хуҗасы ул көтмәгән көнне, ул уйламаган сәгатьтә кайтып керер дә, аны җәзага тартыр һәм имансызлар белән бер язмышка дучар итәр. Хуҗасының ихтыярын белеп тә әзер булмаган һәм аның ихтыярынча эшләмәгән хезмәтче бик каты кыйналыр. Ә инде хуҗасының ихтыярын белмәүче, җәзалауга лаеклы эш эшләсә дә, азрак кыйналыр. Кемгә күп бирелсә, аннан күп таләп ителер. Һәм кемгә күп ышанып тапшырылса, аннан тагын да күбрәк соралыр. Мин җиргә ут алып килдем, һәм ул утның инде янып китүен телим. Мин шундырылу аркылы үтәргә тиешмен, һәм моны башкарганга кадәр мин ничаклы интегәм. Сез мине җиргә тынычлык китерергә килде дип уйлыйсызмы әллә? Юк, мин аерырга дип килдем. Чөнки моннан соң 5 кешедән торган гаилә кешеләре бер-берсенә каршы булыр. Өчесе икесенә каршы, ә икесе өчесенә каршы булыр. Ата улына, улы атасына каршы, ана кызына, кызы анасына каршы. Кайнана килененә, килене кайнанасына каршы булыр. Гайсә халыкка да әйтте: Сез көн батышта болыт күтәрелгәнен күрүгә үк яңгыр явар дисез. Һәм шулай була да бит. Көн яктан җил искән вакытта бик эссе булыр дисез. Һәм шулай була да бит. Мунафиклар, җир һәм күк йөзен күзәтеп һава торышын билгели аласыз, әмма ничек соң бу заманны аңлата алмыйсыз? Сез ни өчен нәрсәнең дөрес икәнлеген үзегез хәл итмисез? Дәгъвачың сине хаким янына алып барганда, аның белән юлда ук килешергә тырыш. Юкса ул сине хаким алдына ирексезләп алып барыр. Ә хаким сине җәзалаучыга тапшырыр. Җәзалаучы исә төрмәгә ябар. Сиңа шуны әйтәм: бурычыңның актык тиененә кадәр биреп бетермичә, аннан чыкмассың. 13-нче бүлек. Шул вакыт, корбан китергән вакытта Пилатның әмере буенча үтерелгән Галилеяле кешеләр турында Гайсәгә килеп сөйләделәр. Гайсә моңа карата булай диде: Бу Галилеялеләр шулай газап чиккәннәр икән, алар калган бар Галилеялеләргә караганда гөнаһлырак булганнар дип уйлыйсызмы әллә? Сезгә әйтәм, юк. Әмма тәүбә итмәсәгез, барыгыз да алар кебек һәлак булырсыз. Яки сез Шилуахтагы манара авып басып үтергән шул 18 кеше Иерусалимда яшәүчеләрнең барысыннан да гаеплерәк булган дип уйлыйсызмы әллә? Сезгә әйтәм, юк. Әмма тәүбә итмәсәгез, барыгыз да алар кебек һәлак булырсыз. Ул мондый гыйбрәтле хикәя сөйләде: Берәүнең гөзем бакчасында инҗир агачы үскән. Бер вакыт ул бакчага килгән һәм агачтан җимеш эзләргә тотынган, ләкин таба алмаган. Һәм бакчачыга әйткән: Менә 3 ел инде мин шушы инҗир агачының җимешен җыярга дип киләм, ләкин таба алмыйм. Кисеп ташланы, ничек ул урын алып тора? Бакчачы исә аңа булай дип җавап биргән: Хуҗам, аны тагын 1 елга калдырып тур. Мин аның әйләнә тирәсен казып тирес салырмын, бәлки киләсе елда җимеш бирер. Ә юк икән, ул чакта кисеп ташларга кушарсың. Гайсә шимбә көнне бер гыйбадәтханәдә өйрәткәндә, анда бер хатын-кыз да бар иде. Аның эчендә 18 ел буена явыз рух торган. Ул рух аны гарипләндергән, хатын бөкрәйеп беткән һәм бөтенләй турая алмаган. Гайсә аны күреп, үзе янына чакырып алды һәм аңа: Апа, син ширеңнән азат ителдең, диде. Гайсә аның өстенә кулларын куеп алды. Хатын шундук турайып басты һәм Аллаһыны данлый башлады. Бу хәлдән соң гыйбадәтханә башлыгы Гайсәнең шимбә көнне сауыктыруына ачуы килеп халыкка әйтте: Эшләү өчен атнада 6 көн бар. Ширләрегездән савыгу өчен шимбә көнне түгел, бәлки шул көннәрнең берсендә килегез.
Раббы аңа җавап итеп әйтте: Мунафиклар, сезнең һәр кайсыгыз шимбә көнне үгезен яки ишәген утлыктан ычкындырып, суы чиртергә алып бармыймыни? 18 ел буена шайтан бәйләп тоткан, Ибраһим нәселеннән булган бу хатынны бу ширдән шимбә көнне азат итәргә ярамыймыни? Ул бу сүзләрне әйткәч, аңа каршы килүчеләр барысы да уялдылар. Бөтен халык исә ул кылган данлы эшләрнең һәммәсенә шатланды. Шуннан соң Гайса сорады: Аллаһ патшалыгы нәрсәгә охшаш һәм аны нәрсә белән чагыштырыйм? Ул бер кешенең үз бакчасына утырткан горчица орлыгына охшаган. Ул үскән, агач булган һәм кошлар аның ботакларына оя корганнар. Ул тагын сорады: Аллаһ патшалыгын нәрсә белән чагыштырып була икән? Ул шүпрә кебек. Менә бер хатын шүпрә белән бер капчык уннан камыр басып куйган. Һәм бер никадәр вакыттан соң бөтен камыр кабарган. Гайса шәһәрләр, авыллар аша үтеп иретә-иретә Иерусалимга таба юл тотты. Кемдер аннан сорады: Әфәндем, кытылучыларның саны аз булырмыни? Ул исә андагы кешеләргә әйтте: Бар көчегезне куеп, тар ишек аша керергә тырышыгыз. Чөнки сезгә әйтәм, күпләр керергә тырышырлар, әмма керә алмаслар. Йорт хуҗасы урыныннан торып ишекне бикләгәннән соң, сез тышкы якта калып ишек кага башларсыз. Һәм: "Әфәндем, безгә ишекне ач әле" диярсез. Ә ул сезгә: "Мин сезне белмим, кайдан килгәнегезне дә белмим" дип җавап бирер. Шунда сез: "Без синең белән ашадык, иштек, һәм син урамнарыбызда безне өйрәттең" дип әйтә башларсыз. Әмма ул әйтер: "Сезнең кайдан икәнегезне белмим. Барлык явызлык кылучылар, минем янымнан китегез. Сез Ибраһимның, Исхакның, Якубның һәм барлык пәйгамбәрләрнең Аллаһы патшалыгында икәннәрен, ә үзегезнең аннан куып чыгарылган булуыгызны күреп еларсыз һәм тешләрегезне шакырдатырсыз. Көн чыгыштан һәм көн батыштан, төн яктан һәм көн яктан килерләр һәм Аллаһы патшалыгындагы мәҗлестә утырырлар. Хәзер ахыргы булган кайберәүләр беренче булган кайберәүләр ахыргы булырлар." Шул вакытта берничә фарисиләр килеп, Гайсәгә әйттеләр: "Моннан кит, чөнки Хирот сине үтерергә тели." Ул аларга булай дип җавап бирде: "Барыгыз, ул төлкегә әйтегез: Бүген һәм иртәгә җиннәрне куып чыгарам, авыруларны сауыктырам һәм берсе көнгә эшемне тәмамлармын. Алай гына да түгел. Мин бүген дә, иртәгә дә һәм берсе көнгә дә үз юлымны дәвам итәргә тиешмен. Чөнки пәйгамбәрнең Иерусалимнан читтә үтерелүе мөмкин түгел. Иерусалим, пәйгамбәрләрне үтерүче, үзеңә җибәрелгәннәрне ташлар атып үтерүче Иерусалим. Кош үзенең балаларын канаты астына җыйган кебек, мин дә синең кешеләреңне ничә тапкыр шулай бергә җыярга теләдем. Әмма сез теләмәдегез. Инде тыңлагыз, сезнең изге йортыгыз ташлап калдырылыр. Мин сезгә әйтәм, Раббы исеме белән килүче мөбарәк дип сез әйтер вакыт җитми торып, мине күрмәссез." 14-нче бүлек. Бер шимбә көнне Гайса фарисей башлыкларыннан берсенең өенә ашка барды һәм барысы да аны күзәттеләр. Менә шунда аның алдына сары су авыруыннан интегүче бер кеше килеп басты. Шунда Гайса канунчы һәм фарисиләргә мөрәҗәгать итеп: "Канун шимбә көнне сауыктырырга рөхсәт итәме?" дип сорады. Алар эндәшмәделәр. Ә ул авыру кешенең өстенә кулын куеп, аны сауыктырды һәм өенә кайтарып җибәрде. Гайса аларга әйтте: "Берегезнең улы коега төшсә, яки үгезе, шимбә көн булса да ул аны шундук коедан чыгармасмы?" Алар аның бу соравына җавап бирә алмадылар. Чакырылган кунакларның үзләренә түрдән урын сайлауларын күреп, Гайса аларга шушы гыйбрәтле хикәяне сөйләде: "Берәү сине никах мәҗлесенә чакырса, түр башына утырма, чөнки сиңа караганда хөрмәтлерәк берәүнең чакырылган булуы мөмкин. Сине һәм аны чакырган хуҗа яныңа килеп, бу кешегә урын бирче дип әйтер. Һәм шул чакта син оятка калып, ишек катына барып утырырга тиеш булырсың. Киресенчә, мәҗлескә чакырсалар, килгәч ишек катына утыр. Шунда хуҗа яныңа килеп: "Әй дустым, түргәрәк утыр" дияр. Шул чакта синең белән бергә мәҗлестә утыручылар алдында сиңа ихтирам булыр.
Чөнки үзен башкаларга караганда үстен куючы һәр кем түбәнсетелер, ә үзен үзе түбәнсетүче күтәрелер. Гайса үзен ашка чакырган кешегә дә әйтте. Әгәр син төшке яки кичке аш үткәрәсең икән, дусларыңны да, туганнарыңны да, кан кардәшләреңне дә һәм бай күршеләреңне дә чакырма. Чөнки чакыруыңа каршы кайчанда булса, алар да сине ашка чакыралар һәм шуның белән исәп-хисап беткән булып чыга. Инде мәҗлес үткәрәсең икән, фәкыйрьләрне, гарипләрне, аксакларны, сукырларны чакыр. Һәм син бәхетле булырсың. Чөнки алар сиңа кайтарып түли алмыйлар. Ә сиңа тәкъваларның үледән тереләчәк көнендә түләнер. Гайса белән бергә утыручыларның берсе моны ишетеп, аңа әйтте: Аллаһы патшалыгындагы мәҗлестә ашаячаклар бәхетле. Ул исә аңа булай диде: Бер кеше зур аш мәҗлесе үткәрергә җыенып, күп кунаклар чакырган. Мәҗлес башланыр вакыт җиткәч, чакырылган кешеләргә "Килегез, инде бөтенесе әзер" дип әйтергә үзенең хезмәтчесен җибәргән. Барысы да сүз берләшкән кебек гафу үтенә башлаганнар. Беренчесе аңа: "Мин җир сатып алдым. Миңа шуны барып карарга кирәк. Зинһар өчен мине гафу ит" дигән. Икенчесе исә: "Мин 5 пар үгез сатып алдым. Хәзер шуларны сынап карарга барам. Зинһар өчен мине гафу ит" дигән. Өченчесе: "Мин хәзер генә өйләндем, шуңа күрә килә алмыйм" дигән. Хезмәтче кайтып бу хакта хуҗасына хәбәр иткән. Моңа хуҗаның ачуы килгән һәм хезмәтчесенә: "Бар, бик тиз генә шәһәр мәйданнарыннан һәм тыкрыкларыннан фәкыйрьләрне, гарипләрне, сукырларны һәм аксакларны алып кил" дигән. Берникадәр вакыт үткәч, хезмәтче аңа: "Хуҗам, синең әмрең үтәлде. Әле тагын да буш урыннар бар" дигән. Хуҗа хезмәтчесенә әйткән: "Бар, юлларга, сукмакларга чык, кешеләрне монда килергә күндер. Өем тулы булсын. Сезгә әйтәм, элек чакырылганнарның берсе дә минем ашымны татымас." Гайсәгә ярып зур халык төркеме барды. Һәм ул аларга мөрәҗәгать итте. Минем яныма килүче кеше атасын, анасын, хатынын, балаларын, ир һәм кыз туганнарын һәм шулар өстенә үз тормышында мине яратканнан артыграк яратса, ул минем шәкертем була алмый. Һәм үзенең хашын күтәреп бармаган һәм миңа ияреп йөрмәгән кеше минем шәкертем була алмый. Әйтик, сезнең арагызда кем дә булса манара төзергә тели ди. Төзелешне башкарып чыгарга җитәрлек акчасы бармы икәнен белү өчен, иң башта утырып аның күпмегә төшәсен исәпләмәс мәллә. Юкса, нигезен салып та, аны төзеп бетерә алмаса, моны күргәннәрнең барсы да бу кеше төзи башлады, әмма тәмамлый алмады дип аннан көлә башларлар. Я әйтик, бер патша сугышка керергә җыена ди. 20 мең сугышчыдан торган гаскәр белән килүче башка патшага үзенең 10 мең гаскәре белән каршы торырга көче җитү-җитмәвен башта утырып киңәшмәс мәллә. Ә көче җитмәсә, ул сулык шартларын сорау өчен әле еракта булган теге патшага илчеләр җибәрер. Шулай ук сезнең һәр кайсыгыз үзенең бар нәрсәсен калдырмаса, минем шәкертем була алмый. Туз яхшы нәрсә, әмма туз үзенең тәмен югалтса, аны яңадан ничек тузлы итәрсең? Ул җир өчендә, тирес өеме өчендә яраксыз була. Аны чыгарып ташлыйлар. Ишетергә колаклары булган ишетсен. 15-нче бүлек. Бик күп салым җыючылар, гөнаһлылар Гайсәне тыңлау өчен аның янына җыелдылар. Фарисилар һәм канунчылар исә: "Бу кеше гөнаһлыларны кабул итә һәм алардан бергә ашый" дип сукрандылар. Гайса исә аларга шушы гыйбрәтле хикәяне сөйләде. Әйтик, берегезнең 100 сарыгы булып, шуларның берсен югалтты ди. Ул 99-ын болында калдырып, югалганын тапканчы эзләмәс мәллә. Ә инде тапкач шатланып, аны җилкәсенә салып алып кайтыр. Һәм өенә кайткач дусларын һәм күршеләрен чакырып, "Минем белән бергә шатланыгыз, чөнки мин югалган сарыгымны таптым" дия. Сезгә шуны әйтәм. Шул рәвешчә тәүбә итәргә мохтаҗ булмаган 99 тәкъва кеше өчен шатлануга караганда, гөнаһлы бер кешенең тәүбә итүенә күптә күбрәк шатланырга. Яки 10 көмеш тәңкәсе булган бер хатын берсен югалтса, шәм яндырып, идәннәрен себереп, аны тапканча җентекләп эзләмәс мәллә. Ә тапкач үзенең дусларын һәм күршеләрен чакырып аларга: "Минем белән бергә шатланыгыз, чөнки мин югалткан акчамны таптым" дияр. Сезгә шуны әйтәм. Аллаһы фәрештәләре дә тәүбә иткән бер гөнаһлы өчен шулай ук шатланырлар. Ул сөйләвен дәвам итте. Бер кешенең 2 улы булган.
Аларның кишесе атасына: "Әти, милекнең миңа тиешле өлешен бүлеп бир әле" дигән. Атасы милкен улларына бүлеп биргән. Берничә көн үткәч, кече улы үз өлешен сатып, булган акчаны үзе белән алып, ерак илгә чыгып киткән. Һәм анда азгынлыкка бирелеп, байлыгын туздырып бетергән. Бүтән байлыгын туздырып бетергәч, бу илдә бик каты ачлык башланган, һәм ул мохтаҗлыкта калган. Шунда ул әлеге илнең бер кешесенә ялланган, ә ул аны үзенең басуына дуңгызлар көтәргә җибәргән. Ул шул кадәр ач булган, хәтта дуңгызлар ашый торган азыкны ашаса да шат буласы икән, ләкин аңа беркем дә бер нәрсә бирмәгән. Аннары ул акылына килеп булай дигән: "Минем атамның ялчылары күп, һәм аларның барысының да туйганча ашарга ризыгы бар. Ә мин ачтан үләм. Хәзер үк атам янына кайтыйм да: "Әти, мин күктәге Аллаһы каршында һәм синең алдыңда гөнаһ кылдым. Инде мин синең улың дип аталырга лаек түгел. Миңа ялчыларыңның берсе булырга рөхсәт ит" дип әйтим. Һәм ул атасы янына кайтып киткән. Ул әле еракта вакытта ук атасы аны күреп алган һәм бик кызганган. Каршына йөгереп барып, аны кочаклап үпкән. Улы исә аңа әйткән: "Әти, мин күктәге Аллаһы каршында һәм синең алдыңда гөнаһ кылдым. Инде синең улың дип аталырга лаек түгелмен." Атасы үзенең хезмәтчеләренә әйткән: "Иң яхшы кием алып килеп, аны киендерегез. Бармагына йөзек бирегез, аякларына башмаклар кидерегез. Аннары симертелгән бузауны алып чыгып чалыгыз. Ашыйк һәм күңел ачыйк. Чөнки минем бу улым үлгән иде, ә хәзер терелде. Югалган иде, табылды" дигән. Һәм алар бәйрәм итә башлаганнар. Аның өлкән улы исә бу вакытта кырда булган. Ул өенә кайтып җитәрәк, җыр һәм бию тавышлары ишеткән. Хезмәтчеләрнең берсен чакырып: "Бу ни хәл?" дип сораган. Хезмәтче аңа: "Синең энең кайтты. Аның сау-сәламәт әйләнеп кайтуына куанып, атаң симертелгән бузауны чалдырды" дигән. Ә олы улының моңа ачуы килгән, һәм ул өйгә керергә теләмәгән. Атасы исә чыгып аңардан өйгә керүен үтенгән. Һәм ул атасына җавап итеп әйткән: "Менә, мин сиңа инде күпме еллар хезмәт итәм, һәм кушканнарыңны һич тә үтәмичә калганым юк. Шуңа да карамастан, дусларым белән бергә күңел ачу өчен синең миңа бер кайчан кәҗә бәтие дә биргәнең булмады. Ә инде милкеңне фәхишәләр белән туздырып бетергән бу улың кайткач, аның өчен симертелгән бузауны чалдыргансың." Атасы исә аңа әйткән: "Улым, син һәр вакыт минем белән, бүтән нәрсәм синеке. Әмма синең энең үлгән иде, ә хәзер терелде. Югалган иде, табылды. Менә шуңа күрә шатланып, күңел ачарга кирәк." 16-нчы бүлек. Гайса үзенең шәкертләренә әйтте: Бер байның хуҗалыгы белән идарә итүчесе булган. Аның хакында байга милкеңне туздырып бетерә дип килеп әйткәннәр. Бай аны чакырып: "Мин синең хакта нәрсә ишетәм? Үзеңнең идарәң хакында хисап бир. Чөнки моннан ары син минем хуҗалыгым белән идарә итә алмыйсың" дигән. Шунда идарә итүче: "Инде нәрсә эшләргә? Хуҗам мине идарә эшеннән азат итә. Җир казырга көчем юк, хәер сорашырга оялам. Хуҗалык белән идарә итү эшеннән чыгарылгач, кешеләр мине үз йортларына кабул итсеннәр өчен хәзер нәрсә эшләргә кирәген беләм" дип уйлаган. Шуннан ул хуҗасына бурычлары булган кешеләрне бер-бер артлы чакырып, беренчесеннән: "Минем хуҗама синең күпме бурычың бар?" дип сораган. Теге аңа: "100 үлчәү май тиешмен" дигән. Идарә итүче аңа: "Бурыч кәгазыңны ал да, тиз генә утырып 50 үлчәү дип яз" дигән. Аннары икенчесеннән: "Ә синең күпме бурычың бар?" дип сораган. Ул аңа: 1000 үлчәү будай" дигән. Идарә итүче: "Бурыч кәгазыңны ал да, 800 үлчәү дип яз" дигән. Ә хуҗа намуссыз идарәчене тапкырлыгы өчен мактаган. Чөнки бу дөнья кешеләре үзе кебекләр белән эш кылганда, яктылык кешеләренә караганда тапкыррак. Сезгә әйтәм, җирдәге байлык белән үзегезгә дуслар булдырыгыз. Шулай эшләсәгез, байлык беткәч, мәңгелек яшәү урынына кабул ителерсез. Кечкенә нәрсәдә ышанычлы булган зур нәрсәдә дә ышанычлы булыр. Ә кечкенә генә нәрсәдә ышанычсыз булган зур нәрсәдә дә ышанычсыз булыр. Шулай итеп, сез җирдәге байлык белән ышанычлы эш йөртмисез икән, чын байлыкны сезгә кем аманат итәр? Әгәр дә сез башкалар милке белән ышанычлы эш итмисез икән, үзегезнекен сезгә кем бирер? Берәү дә ике хуҗага хезмәт итә алмас. Берсен яратмас, ә икенчесен яратыр.
Берсенә тугры булыр, икенчесен санга сукмас. Аллаһыга да, байлыкка да бер юлы хезмәт итә алмассыз. Фарисилар буларның барысын да ишеттеләр һәм үзләре акча яратканлыктан Гайсадан мыскыл итеп көлештеләр. Ул аларга әйтте: Сез кешеләр алдында үзегезне яхшы итеп күрсәтәсез. Әмма Аллаһы сезнең күңелегезне белә. Кешеләр югары бәя биргән нәрсә Аллаһы каршында җирәнгеш. Муса канунының һәм пәйгамбәрләрнең заманы Яхья пәйгамбәр килгәнгә кадәр булды. Шуннан бирле Аллаһы патшалыгы хакында яхшы хәбәр таратыла. Һәм һәр кем анда бик зур тырышлык куеп керә. Әмма күк һәм җир бетсә дә, канунның бер генә сызыгы да юкка чыкмаячак. Үз хатынын айырып башка хатынга әйләнүче һәркем зина кыла. Һәм иреннән айырылган хатынга әйләнүче дә зина кыла. Кайчандыр бер бай булган. Ул бик кыйммәтле киемнәр генә кигән һәм һәр көнне зиннәтле мәҗлесләр үткәргән. Аның капка төбендә бөтен тәне җәрәхәтләр белән капланган Лазар исемле бер фәкыйрь ята икән. Ул бай табыныннан төшкән сынык-саныклар белән тукланырга теләгән. Хәтта янына этләр килеп аның җәрәхәтләрен ялыйлар икән. Көннәрдән бер көнне фәкыйрь вафат булган һәм фәрештәләр аны Ибраһим янына иткәннәр. Бай да үлгән, аны күмгәннәр. Бай Тәмукта газап чиккән вакытта башын күтәреп караган һәм еракта Ибраһимны, аның янында Лазарны күргән. Шунда кычкырып: "Ибраһим атам, миңа шәфкать күрсәтче. Лазарны яныма җибәрче. Ул бармак башын суга чылатып минем телемне суытсын иде. Чөнки мин бу ялкында бик каты газап чигәм" дигән. Әмма Ибраһим аңа әйткән: "Угылым, исеңә төшер. Син тормышыңда бар рәхәтне татыдың инде. Лазар михнәт чикте. Хәзер исә ул монда юаныч күрә, син газап чигәсең. Моннан тыш, безнең белән сезнең арада зур упкын бар. Шунлыктан моннан сезнең якка чыгарга теләүче чыга алмас. Сезнең яктан да бу якка беркем дә чыга алмас." Бай исә әйткән: "Атам, алайса зинһар өчен Лазарны атам йортына җибәрче. Чөнки минем 5 туганым бар. Ул аларны кисәтсен, алар да бу газаплану урынына эләкмәсеннәр иде." Ибраһим аңа әйткән: "Аларда Муса һәм пәйгамбәрләр бар. Шуларны тыңласыннар." Бай исә әйткән: "Юк, Ибраһим атам. Менә үлгәннәрдән берәү терелеп алар янына барса, тәүбә итәрләр иде." Ибраһим аңа әйткән: "Алар Мусаны һәм пәйгамбәрләрне тыңламыйлар икән. Хәтта берәү үледән терелсә дә ышанмаслар." 17-нче бүлек. Гайса үзенең шәкертләренә шуны әйтте: Кешеләрне гунахка этәрүче вәсвәсәләр килүе котылгысыз. Әмма алар кем аркылы килсә шуңа кайгы. Шушы кичкенәләрнең берсен юлдан яздыручыны муенына тегермән ташы асып диңгезгә ташласалар, аның өчен яхшырак булыр иде. Нәрсә кылуыгызга игътибарлы булыгыз. Туганың сиңа карата гунах кылса, аны дуслар шәшелтәлә. Инде тәүбә кылса, аны кичер. Сиңа карата көнгә 7 тапкыр гунах кылып, гунах кылган сайын яныңа килеп, мин гаепле дисә, аны кичер. Рәсүлләр Раббыга: "Безнең иманыбызны арттырчы" диделәр. Ул әйтте: "Сезнең горчица урлыгы кадәр генә иманыгыз булса, һәм менә бу тут агачына тамырың белән кубып, үзеңне диңгезгә күчереп утыр дисәгез, ул сезне тыңлар иде. Сезнең кайсыгыз җир сукалап яки көтү көтеп кырдан кайткан хезмәтчесенә әйдә тизрәк ашарга утыр дип әйтер икән? Киресенчә, миңа кичке аш әзерлә дә, билеңне буып, мин ашап эчкән вакытта миңа хезмәт күрсәт. Шуннан соң үзең дә ашап эчәрсең дип әйтмәссезме? Кушканнарны эшләгән хезмәтчегезгә рәхмәт әйтеп тормассыз бит. Шулай итеп, сез дә кушылганның барысын да башкарганнан соң, без бары хезмәтчеләр генә, нәрсә эшләргә тиеш булсак, шуларны гына башкардык диегез." Иерусалимга барышлы юл Самария белән Галилея өлкәләрен чикли торган җир буйлап үтте. Һәм бер авылга килеп кергәндә, аны махау авырулы 10 кеше очратты. Алар еракта туктап калып, көчле тавыш белән: "Гайса, иратучы! Безгә шәфкать күрсәтче!" дип кычкырдылар. Ул аларны күргәч: "Барыгыз, үзегезне руханиларга күрсәтегез" диде. Алар юлда барган чакта ук савыктылар. Аларның берсе исә үзенең савыкканын күреп кире кайтты һәм кычкырып Аллаһыны данлады.
һәм Гайсәнең аяклары алдына егылып, аңа рәхмәтләр укыды. Бу кеше Самариялы иде. Шунда Гайса әйтте: Савыктырылганнар унау иде түгелме? Тугызы кайда соң? Ят өлкәдән булган бу кешедән башкалары Аллаһыга рәхмәт белдерү өчен кире кайтмадылармыни? Гайса аңа: Тур, юлыңда бул. Ышануың сине савыктырды, диде. Фарисейлар Гайсадан: Аллаһы патшалыгы кайчан килер? дип сорадылар. Ул аларга булай дип җавап кайтарды: Аллаһы патшалыгы күзгә күренеп килмәс. Менә ул монда яки әнә тегендә дип беркем дә әйтмәс. Чөнки Аллаһы патшалыгы сезнең арада. Гайса шәкертләренә мөрәҗәгать итте: Адәм улы көннәренең берсен генә булса да күрәсегез килгән вакыт килер, әмма күрмәссез. Кешеләр сезгә: "Кара, ул анда", яки "Кара, ул монда" диярләр. Бер кая да бармагыз, алар артыннан чапмагыз. Чөнки яшен яшнәп, күкнең бер читеннән икенче читенә чаклы ялтырап киткән кебек, Адәм улы үз көнендә шулай булачак. Әмма башта ул күп газаплар чигәргә һәм бу буын тарафыннан кире кагылырга тиеш. Нух көннәрендә ничек булган булса, Адәм улы көннәрендә дә шулай булачак. Нух көймәгә кергән көнгә кадәр кешеләр ашаганнар, эчкәннәр, өйләнгәннәр, кияүгә чыкканнар. Ул көймәгә кергәннән соң туфан килеп барысын да һәлак иткән. Лут көннәрендә ничек булган булса, шулай булачак. Ашаганнар, эчкәннәр, алыш-биреш иткәннәр, чәчкәннәр, төзегәннәр. Әмма Лут Сәдум шәһәреннән чыккан көнне күктән ут белән күкерт яңгыр яуган һәм аларның барысын һәлак иткән. Адәм улы күренгән көнне дә шулай булачак. Ул көнне кем өй түбәсендә булып, әйберләре өй эчендә калган булса, аларны алыр өчен түбәнгә төшмәсен. Шулай ук кем кырда булса, өенә кайтмасын. Лутның хатынын исегездә тотыгыз. Тормышын саклап калырга тырышучы аны югалтыр. Ә инде тормышын югалткан кеше аны саклап калыр. Сезгә әйтәм, ул көнне ике кеше бер ятакта булыр. Берсе алыныр, ә икенчесе калдырылыр. Ике хатын бергә ашлык тартыр. Берсе алыныр, ә икенчесе калдырылыр. Ике кеше кырда булыр. Берсе алыныр, ә икенчесе калдырылыр. Аның бу сүзләренә шәкертләре: Раббыбыз, бу кайда булыр? дип сорадылар. Ул исә аларга: Үләксә кайда булса, үләксә кушлары шунда җыелыр, дип җавап бирде. 18-нче бүлек. Гайса үз шәкертләренә һәр вакыт күңелне төшермичә дуга кылырга кирәклеген күрсәтү өчен гыйбрәтле хикәя сөйләде. Бер шәһәрдә Аллаһыдан курыкмаучы һәм кешеләрне ихтирам итмәүче бер хаким булган. Шул ук шәһәрдә бер тол хатын яшәгән, һәм ул хаким янына йөреп, "Мине дошманымнан яклашы" дип әйтә торган булган. Әмма хаким озак вакыт тол хатынның дәгъвасын хәл итәргә теләмәгән. Аннары булай дип уйлаган: "Мин Аллаһыдан курыкмасам да, кешеләрне ихтирам итмәсәм дә, бу тол хатын миңа тынгылык бирмәгәнгә күрә, аның дәгъвасын хәл итим. Мине башка ялыктырып йөрмәсен." Һәм Раббы әйтте: Гадел булмаган хакимның нәрсә әйткәнен ишетәсезме? Көне-төне үзен ярдәмгә чакыручы, үзе сайлаганнарны Аллаһы якламасмыни? Ул түзеп тора алырмы? Сезгә әйтәм, ул тоткарланмас, яклар. Әмма Адәм улы килгәч, җирдә иман табар микән? Гайса үзләрен тәкъва дип санаучы һәм башкаларны түбәнсетүче кайберәүләргә бу гыйбрәтле хикәяне сөйләде. Ике кеше дуга кылу өчен Аллаһы йортына кергән. Берсе фариси, ә икенчесе салым җыючы булган. Фариси турып булай дип дуга кылган: "Я Аллаһы, мин моның өчен сиңа рәхмәт белдерәм. Мин башкалар кебек талаучы да, алдакчы да, зина кылучы да, яки менә бу салым җыючы кебек тә түгел. Атнага 2 тапкыр ураза тотам, табышымның 10нчы өлешен сиңа бирәм." Салым җыючы исә читтәрәк басып торган һәм күзләрен күтәреп күккә карарга да батырчылык итмәгән. Әмма күкрәгенә суга-суга: "Я Аллаһы, мин гөнаһлыга мәрхәмәтле бул" дигән. Сезгә әйтәм, тегесе түгел, бәлки монысы Аллаһы алдында акланган хәлдә үз өенә кайтып киткән. Чөнки үзен үзе күтәрүче һәркем түбәнсетелер, ә үзен үзе түбәнсетүче күтәрелер. Кайбер кешеләр фатихалау өчен Гайса кулларын куйсын дип, аның янына яшь балаларны да алып килделәр. Шәкертләре исә моны күреп аларны шелтәләделәр.
Гайса балаларны үзе янына чакырып әйтте. Балаларга минем янга килергә ирек бирегез. Аларга комачауламагыз. Чөнки Аллаһы патшалыгы менә шундыйларныкы. Сезгә хак сүз әйтәм. Аллаһы патшалыгын балалар кебек кабул итмәгән кеше анда кермәячәк. Башлыкларның берсе Гайсадан: Игелекле остаз, мәңгелек тормышны мирас итеп алу өчен миңа нәрсә эшләргә кирәк? Дип сорады. Гайса аңа әйтте: Нигә син мине игелекле дип атыйсың? Бер Аллаһыдан башка һич кемдә игелекле түгел. Аның әмерләрен беләсең. Зина кылма, кеше үтермә, урлама, ялган шаһидлек бирмә, атаңны һәм анаңны хөрмәт ит. Башлык әйтте: Мин буларның барысын да яшьтән үк үтәп килдем. Моны ишеткәч, Гайса аңа әйтте: Сиңа әле бер нәрсә җитми. Нәрсәң бар барысын да сат һәм фәкыйрьләргә өләш. Шулай эшләсәң, күктәге хәзинәгә ия булырсың. Аннары яныма кил дә миңа ияр. Ул исә моны ишеткәч, кайгы хәсрәткә төште, чөнки бик бай иде. Гайса моны күреп әйтте: Байлыгы булганнарга Аллаһы патшалыгына керү ничек кыен. Бай кешегә Аллаһы патшалыгына керүгә караганда, дөягә энә күзе аша үтү җиңелрәк. Моны ишетүчеләр: Алай булгач, кем генә котыла алырсың? Дип сорадылар. Ул әйтте: Кешеләргә мөмкин булмаган Аллаһыга мөмкин. Питер исә әйтте: Менә без булган нәрсәләребезнең бөтенесен калдырып сиңа иярдек. Ул аларга булай диде: Сезгә хак сүз әйтәм. Аллаһы патшалыгы хакына йортын яки хатынын, агай-инеләрен, ата-анасын яки балаларын калдырган һәркем хәзерге вакытта күп тапкырга артыграк, киләчәк дөньяда исә мәңгелек тормыш алачак. Гайса 12 шәкертен янына чакырып алып, аларга әйтте: Без Иерусалимга менеп барабыз. Һәм пәйгамбәрләр тарафыннан Адәм улы хакында язылганнарның барысы да тормышка ашачак. Аны мәҗүсиләр кулына тапшырачаклар. Алар аны мыскыллаячаклар, урлаячаклар һәм аңа төкерәчәкләр. Аны камчылаячаклар һәм үтерәчәкләр. Өченче көндә ул үледән терелеп торачак. Әмма шәкертләр бу сүзләрдән бер нәрсә дә аңламадылар. Алар өчен бу сүзләрнең мәгънәсе яшерен иде. Һәм алар әйтелгәннәргә төшенмәделәр. Гайса Арихага якынлашып килгәндә, бер сукыр юл буенда хәер сорашып утыра иде. Ул яныннан күп кешеләр үтеп баруын ишетеп: Бу ни бу? Дип сорады. Алар аңа: Насаралы Гайса үтеп бара. Диделәр. Шунда ул: Давыт улы Гайса, кызган мине! Дип кычкырып җибәрде. Алдан баручылар аңа дәшмәскә куштылар. Әмма ул тагын да катырак итеп: Давыт улы, кызган мине! Дип кычкырды. Гайса туктап аны үз янына китерергә кушты. Сукыр аның янына килгәч, ул аннан: Син миннән нәрсә телисең? Дип сорады. Ул аңа: Әфәндем, күзләрем күрсен иде. Диде. Гайса аңа: Күзләрең күрсен. Сине ышануың савыктырды. Диде. Ул шундук күрә башлады һәм Аллаһыны данлап Гайсәгә ярып китте. Андагы кешеләр моны күреп Аллаһыны данладылар. 19-нчы бүлек. Гайса Арихага кирип, аның аша үтеп бара иде. Анда салым җыючыларның башлыгы булган Зәкәй атлы бер бай кеше яши иде. Ул Гайсаның нинди кеше булуын күрергә тырышып йөрде. Ләкин кыска буйлы булганлыктан халык арасыннан аны күрә алмады. Һәм Гайсаны күрү өчен алга йөгереп чыкты да кыргый инҗир агачына менеп утырды. Чөнки Гайса шул урыннан үтәргә тиеш иде. Гайса шул урынга җиткәч, югарыга таба карады һәм Зәкәйгә: Зәкәй, тизрәк төш әле. Чөнки мин бүген синең өеңдә кунакта булырга тиеш. Диде. Ул тиз генә төште дә аны шатланып кабул итте. Бу хәлне күргәннәрнең барысы да: Ул гөнаһлы кешенең өенә кирип, аның кунагы булды, дип зарлана башладылар. Зәкәй исә торып Раббыга әйтте: Әфәндем, милкемнең яртысын фәкыйрьләргә бирермен. Инде кемне дә булса алдаганмын икән, аңа 4 тапкыр күбрәк кайтарып бирермен. Гайса исә моңа карата: Бүген бу гаиләгә котылу килде.
Ул да Ибраһим нәселеннән бит. Диде. Чөнки Адәм улы югалганны эзләп табарга һәм коткарырга килде. Кешеләр моны тыңлаганда, Гайса сүзен дәвам итеп, бер гыйбрәтле хикая сөйләде. Чөнки ул озакламый Иерусалимга килеп җитәчәк иде. Һәм алар тиздән Аллаһы патшалыгы күренергә тиеш дип уйладылар. Шуның өчен ул әйтте: Затлы нәселдән булган бер кеше патшалыкны кабул итү өчен ерак илгә киткән. Ул аннан әйләнеп кайтырга тиеш булган. Ул юлга чыкканчы үзенең 10 хезмәтчесен чакырып, аларның һәрберсенә берәр алтын тәңкә биргән. Һәм мин кайтканчы буларны кулланып табыш казаныгыз дигән. Әмма аның ватандашлары нәфрәтләнеп, без аның өстебездән патшалык итүен теләмибез дип белдерү өчен аның артыннан илчеләр җибәргәннәр. Патшалыкны кабул итеп кайту белән үк, ул акча бирелгән хезмәтчеләренең күпме табыш алуларын белү өчен аларны үз янына чакырырга кушкан. Беренчесе килеп, "Хуҗам, синең бер алтын тәңкәң 10 тәңкә китерде" дигән. Хуҗасы аңа: "Бик әйбәт, син минем яхшы хезмәтчем. Кичкенә генә нәрсәдә ышанычлы булганың өчен 10 шәһәр синең кул астыңда булсын" дигән. Икенчесе килеп: "Хуҗам, синең бер алтын тәңкәң 5 алтын тәңкә китерде" дигән. Хуҗасы аңа да: "Мин сине 5 шәһәр өстеннән башлык итәрмен" дигән. Өченчесе килеп булай дигән: "Хуҗам, менә син биргән алтын тәңкә, мин аны кулъяулыкка төреп саклап тоттым, чөнки мин синнән курыктым. Син кырыс кеше бит. Салмаганыңны аласың, чәчмәгәнеңне урасың." Хуҗасы аңа әйткән: "Әй яратсыз хезмәтче, мин сине үз сүзләрең белән хөкем итәм. Син минем кырыс булуымны, үзем салмаганны алуымны, үзем чәчмәгәнне уруымны белгәч, ни өчен соң мин биргән акчаны әйләнешкә кертмәдең? Шулай эшләгән булсаң, кайткач мин аны табышы белән алган булыр идем." Шуннан соң ул янында торганнарга: "Аннан акчаны алыгыз да 10 алтын тәңкәсе булганга бирегез" дигән. Алар аңа: "Хуҗам, аның 10 тәңкәсе бар бит инде" дип әйткәннәр. Ә ул аларга булай дип әйткән: "Сезгә әйтәм, кемнең бар аңа тагын бирелер, ә кемнең юк, аның булган нәрсәсе дә тартып алыныр. Ә инде үзләре өстеннән патшалык итүемне теләмәгән дошманнарымны монда китерегез һәм күз алдымда үтерегез." Шул сүзләрне әйткәннән соң, Гайса башкалар алдыннан барып, Иерусалимга таба юлын дәвам итте. Зәйтүн тауы дип аталган тау янындагы Бәйтфәги һәм Бәйтәниягә якынлашкач ул: "Алда күренгән авылга барыгыз. Анда кергәч, моңа кадәр өстенә беркем дә атланмаган, бәйләп куелган яшь ишәкне күрерсез. Аны бәйдән ышкындырып монда алып килегез" дип, шәкертләренең икесен үзеннән алдан җибәрде. Әгәр берәрсе сездән "Нигә аны бәйдән ышкындырасыз" дип сораса, аңа "Ул хуҗага кирәк" дип әйтегез. Ике шәкерт китте һәм һәр нәрсәне Гайса әйткәнчә таптылар. Алар яшь ишәкне бәйдән ышкындырган вакытта аның хуҗалары: "Ни өчен ишәкне бәйдән ышкындырасыз?" дип сорадылар. Алар исә: "Ул хуҗага кирәк" дип җавап бирделәр. Ишәкне Гайса янына алып килделәр. Үз киемнәрен ишәк өстенә салып, аның өстенә Гайсаны атландырдылар. Кешеләр аның юлына үзләренең үз киемнәрен җәйделәр. Ә ул Зәйтүн тавыннан төшә торган юлга якынлашкач, күп санлы шәкертләре шатланышып, көчле тавыш белән үзләре күргән барлык кыдрәтле мөгъҗизалар өчен: "Патша, Раббы исеме белән килүче мөбарәк, күктә тынычлык, югарыда данлау" дип Аллаһыны данлый башладылар. Шунда халык арасыннан кайбер фарисиләр Гайсәгә: "Стас, шәкертләреңне тый" диделәр. Әмма ул аларга җавап биреп: "Сезгә шуны әйтәм, алар тынып калсалар, ташлар кычкыра башлаячак" диде. Иерусалимга якынлашкач, Гайса шәһәрне күреп, аның язмышы өчен елый башлады һәм әйтте: "Әгәр син ичмасам шушы көндә генә булса да, синең тынычлыгың өчен нәрсә кирәген белсәң иде. Әмма бу хәзер синең күзләреңнән яшерелгән. Сиңа шундый көннәр килер, дошманнарың әйләнә тирәңдә чокырлар казып һәм туфраклар өеп, сине чолгап алырлар һәм һәр тарафтан кысарлар. Сине бөтенләй җимереп бетерерләр. Синдә яшәүче кешеләрне кырырлар һәм синдәге бер ташны да үз урынында калдырмаслар. Чөнки син яныңа Аллаһы килеп шәфкать күрсәткән вакытны белмәдең."
Гайса Аллаһ йортына кирип, андагы сатучыларны куып чыгара башлады. Ул аларга әйтте: Изге язмада минем йортым дуга кылу йорты булачак дип язылган. Ә сез аны юлбасарлар оясына әйләндердегез. Ул һәр көн Аллаһ йортында өйрәтте. Баш руханилар, канунчылар һәм халык аксакаллары исә аны һәлак итү әмәлен эзләделәр. Әмма аңа каршы нинди дә булса әмәл таба алмадылар. Чөнки бөтен халык һәр вакыт аның сүзләрен тыңлады. 20-нче бүлек. Көннәрнең берендә Гайса Аллаһ йортында халыкны өйрәтеп яхшы хәбәр сөйләгәндә, аның янына аксакаллар белән баш руханилар һәм канунчылар килде. Алар аннан: Безгә әйт әле, син буларны нинди вакаләт белән эшлисең? Андый хокукны сиңа кем бирде? Дип сорадылар. Ул аларга булай җавап бирде: Мин дә сезгә бер сорау бирәм. Миңа әйтегез әле. Яхьяның суга чумдыруы күктән идеме яки кешеләрдәнме? Алар исә үзара фикер алышып: Күктән дисәк, ул әни өчен Яхьяга ышанмадыгыз дияр. Ә инде кешеләрдән дисәк, бөтен халык безне ташлар атып үтерер. Чөнки халык Яхьяның пәйгамбәр булуына ышана. Диделәр. Шуңа күрә без кайдан икәнен белмибез. Дип җавап бирделәр. Гайса аларга: Алай булгач, мин дә сезгә буларны нинди вакаләт белән эшләвемне әйтмим, диде. Шуннан соң ул халыкка менә шушы гыйбрәтле хикәяне сөйләде. Бер кеше йөзем бакчасы утырткан. Һәм аны йөзем үстерүчеләргә куллану өчен биреп, үзе озак вакытка чит якларга китеп барган. Уңыш җыяр вакыт җиткәч, бакчасыннан аның өлешен биреп җибәрсеннәр дип, хезмәтчесен йөзем үстерүчеләр янына җибәргән. Ләкин йөзем үстерүчеләр аны кыйнап, буш кул белән кайтарып җибәргәннәр. Аннары ул икенче хезмәтчесен җибәргән. Ләкин алар аны да кыйнап һәм сүгеп, бер нәрсәсез кире җибәргәннәр. Ул тагын өченче хезмәтчесен җибәргән. Ләкин аны да яралап куып чыгарганнар. Шуннан соң йөзем бакчасының хуҗасы булай дип уйлаган: Инде нәрсә эшләргә? Сөекле улымны җибәрим әле, бәлки аны хөрмәт итәрләр. Әмма йөзем үстерүчеләр аны күргәч, үзара: Бу варис, әйдәгез аны үтерик һәм аңа каласы мал безнеке булыр дип киңәшләшкәннәр. Һәм аны бакчадан алып чыгып үтергәннәр. Инде йөзем бакчасының хуҗасы алар белән ни эшләр? Ул әйләнеп кайткач, йөзем үстерүчеләрне үтерер һәм йөзем бакчасын башкаларга бирер. Моны тыңлаучылар исә: Алай була күрмәсен, диештеләр. Әмма ул аларга туры карап әйтте: Төзүчеләр яраксыз дип кире каккан таш иң мөһим почмак ташы булды дип изге язмада язылганнар нәрсәне аңлатасың? Бу таш өстенә ягылган һәр кем шелпәрәмә киләчәк. Ә ул таш кемнең дә булса өстенә төшсә, аны сытачак. Шундук баш руханилар һәм канунчылар ул сөйләгән гыйбрәтле хикәянең үзләре турында икәнен аңлап, аны кулга алырга теләделәр. Әмма халыктан курыктылар. Алар Гайса артыннан диккать белән күзәтә башладылар һәм янына шымчылар җибәрделәр. Ә шымчылар үзләрен ихлас күңелле итеп күрсәткән булып, идарәче кулына аның хөкеменә тотып бирү өчен аннан бәйләнерлек берәр сүз әйттерергә тырыштылар. Алар: Ustaz, biz senin dürüstlükni söylәвеңне һәм өйрәтүеңне, кешене кешедән айырмауыңны, Аллаһ юлына хакыйкать буенча өйрәтүеңне беләбез. Диделәр һәм аннан: Кайсарга салым түләргә канун безгә рөхсәт итәме, әллә юкмы? Дип сорадылар. Гайса исә аларның мәкерле ниятләрен аңлап әйтте: Миңа бер динарны күрсәтегез әле. Монда кемнең сурәте һәм кемнең исеме? Тегеләр: Кайсарныкы? Дип җавап бирделәр. Ул аларга: Шулай булгач, Кайсарныкын Кайсарга, Аллаһыныкын Аллаһыга бирегез, диде. Алар аның халык алдында сөйләгән сүзләренә бәйләнерлек бер нәрсә дә таба алмадылар һәм аның җавабына хәйран калып тынып калдылар. Аннары Гайса янына үлеләрнең терелүен инкар итүче саддукилар арасыннан кайберәүләр килде һәм аңа булай диделәр: Ustaz, Муса безгә канунда берәүнең бер туганы хатыны булып та, балалары булмыйча үлеп китсә, ул тол калган хатынга өйләнеп, бер туганының буынын дәвам иттерсен дип язып калдырган. 7 бер туган булган.
Шуларның беренчесе хатын алып, балалары булмыйча үлеп киткән. Ул хатынны икенчесе дә, аннан өченчесе дә, һәм калган башкалары да, шулай ук җиденчесе дә алган. Әмма барысы да бала калдырмыйча үлгәннәр. Ахырда хатын да үлгән. Шулай булгач, үлеләр терелгән вакытта, ул хатын кайсысының хатыны булачак? Җидесе дә аның ире булган бит. Гайса аларга булай дип җавап бирде. Бу дөнья кешеләре өйләнәләр дә, кияүгә дә чыгалар. Ә инде киләчәк дөньяда булырга һәм үледән терелергә лаеклы булганнар анда өйләнмәсләр дә, кияүгә дә чыкмаслар. Алар инде үлә дә алмыйлар, чөнки алар фәрештәләрдәй булачаклар. Һәм үледән терелеп торганга күрә, алар Аллаһы балалары булалар. Ә инде янып торган күгән агачы турында сөйләгәндә, Муса да Раббыны Ибраһим Аллаһысы дип тә, Исхак Аллаһысы дип тә, Якуб Аллаһысы дип тә атап, үлеләрнең терелүен күрсәткән. Аллаһы үлеләр Аллаһысы түгел, бәлки тереләр Аллаһысы. Чөнки аның өчен барысы да тере. Кайбер канунчылар моңа: "Устаз, син яхшы әйттең", диделәр. Шуннан соң алар аннан бер нәрсә турында да сорарга батырчылык итмәделәр. Ул исә аларга әйтте: Ничек кешеләр Мәсихне Давыт улы дип әйтә алалар? Давыт үзе Забур китабында әйтә бит: Раббы Аллаһы минем Раббыма әйтте: Мин дошманнарыңны аяк астыңа баскыч итеп салганчы, утыр минем уң ягымда. Шулай итеп Давыт аны Раббы дип атый. Шулай булгач, ничек инде ул аның улы була ала? Бөтен кешеләр тыңлап торганда, ул шәкертләренә әйтте: Канунчылардан сак булыгыз. Алар узын киемнәр киеп йөрүне, җыелыш мәйданнарында үзләрен ихтирам итеп сәламләүне, гыйбадәтханәләрдә иң яхшы урыннарда, аш мәҗлесләрендә иң түрдә утыруны яраталар. Алар хәйләләп тол хатыннарның йортларын үзләренә алалар. Кешеләр күрсен дип озак итеп дуга кылалар. Мондыйлар тагын да катырак хөкем ителәчәкләр. 21-нче бүлек. Гайса як-ягына карады һәм байларның садака сандыгына садака салуын күрде. Шулай ук фәкир тол хатынның да 2 вак акча салуын күрде һәм әйтте: Сезгә хак сүз әйтәм. Бу фәкир тол хатын башкаларга караганда күбрәк салды. Чөнки тегеләрнең барысы да үзләреннән артканын Аллаһыга бүләк иттеләр. Ә бу хатын фәкир була торып, яшәү өчен кирәкле бар булганын салды. Кайберәүләр Аллаһы йортының затлы ташлар һәм Аллаһыга багышланган бүләкләр белән бизәлгән булу хакында сөйләгәндә, Гайса әйтте: Килер көннәр, сез монда күргәннәрнең берсеннән дә таш өстендә таш та калмаячак. Барысы да җимереләчәк. Шунда аннан сорадылар: Устаз, бу кайчан булачак соң? Һәм аларның тиздән булачагын нинди билге аша беләчәкбез? Гайса әйтте: Сак булыгыз, сезне алдамасыннар. Чөнки күпләр минем исемем белән килерләр һәм мин ул вакыт инде якын диярләр. Андыйларга иярмәгез. Сугышлар һәм чуалышлар хакында ишеткәндә куркуга төшмәгез. Бу вакыйгалар алдан булырга тиеш, ләкин әле бу ахыры түгел. Һәм ул дәвам итеп әйтте: Халык халыкка каршы, патшалык патшалыкка каршы чыгар. Урыны белән көчле җир тетрәүләр, ачлык булыр, үләтләр чыгар, күктә куркыныч күренешләр һәм бөек галәмәтләр күренер. Әмма буларның барыннан да элек минем хакка сезне кулга алырлар һәм эзәрлекләрләр. Сезне хөкем итү өчен гыйбадәтханәләргә алып барырлар һәм төрмәләргә утыртырлар. Сезне патшалар һәм идарәчеләр алдына алып барырлар. Ул чакта сез минем турыда шаһитлек бирә алырсыз. Шулай итеп күңелегезгә салып куегыз. Үзебезне ничек итеп якларбыз дип алдан уйламагыз. Чөнки мин сезгә тиешле сүзләр һәм зирәклек бирермен. Сезнең дошманнарыгызның берсе генә дә аларга каршы чыга һәм каршы тора алмаслар. Хәтта ата-аналарыгыз да, ага-инеләрегез дә, кардәшләрегез дә, дусларыгыз да сезгә хыянат итәрләр. Һәм кайберләрегез үтертелер дә. Барысы да минем өчен сезне нәфрәт итәр. Шулай да башыгыздагы чәчегезнең бер генә бөртеге дә югалмас. Чыдамлыгыгыз белән тормышыгызны коткарырсыз. Иерусалимның гаскәрләр тарафыннан чолгап алынуын күргән вакытта белеп торыгыз. Аның җимерелү вакыты якын инде. Шул чакта Яһудиядә булганнар тауларга качсын. Шәһәрдәгеләр аннан чыксын, авыл тирәсендәгеләр анда кермәсен.
Чөнки ул көннәр үч алу көннәре, һәм ул көннәрдә изге язмада язылганнарның барысы да тормышка ашар. Ул көннәрдә йөкле һәм бала имезүче хатыннарга кайгы, чөнки бу илгә зур афәт һәм бу халыкка нәфрәт киләчәк. Берәүләр кылыч белән үтереләчәк, кайберәүләрне әсир итеп барлык илләргә алып китәчәкләр, һәм мәҗүсиләрнең вакыты үткәнче алар Иерусалимны таптаячак. Кояшта да, айда да, йолдызларда да галәмәтләр булачак. Җирдәге халыклар өметсезлеккә биреләчәк һәм диңгезнең көчле шаулавына һәм кутыруына аптырап калачак. Галәмгә киләчәк афәтләрне көтеп, кешеләр куркудан аңнарын югалтыр, чөнки күк кодрәтләре селкетелер. Шул вакыт кодрәт һәм балкып торган бөек дан белән болытта килүче Адәм улын күрерләр. Булар гамәлгә аша башлагач, курыкмыйча турайып басыгыз, башларыгызны күтәрегез, чөнки сезнең котылуыгыз инде якын. Гайса аларга бер гыйбрәтле сүз сөйләде. Инҗир агачына һәм барлык агачларга карагыз. Аларның яфрак яра башлавын күреп, сез тиздән җәйнең инде җитәчәген беләсез. Шуның кебек үк бу хәлләрне гамәлгә ашуын күргәндә, сез Аллаһы патшалыгының якын икәнен белерсез. Сезгә хак сүз әйтәм. Буларның барысы да тормышка ашмыйча, бу буын кешеләре үлмәячәк. Күк һәм җир юкка чыгачак, әмма минем сүзләрем һич кайчан юкка чыкмаячак. Сак булыгыз. Артык ашап ичү, эчеп исерү һәм тормыш мәшәкатьләре сезнең белән идарә итмәсен. Ул көн сезгә тозак кебек көтмәгәндә килмәсен. Чөнки ул көн җир йөзендәге кешеләрнең барысын да куып җитәр. Шулай итеп, һәр вакыт уяу булыгыз, һәм булырга тиешле барлык нәрсәләрдән качып кутылырга, һәм Адәм улы каршына килеп басарга көчегез булсын өчен дуга кылыгыз. Көндезләрен Гайса Аллаһы йортында өйрәтә. Кич җиткәч, оннан китеп төннәрен Зәйтүн тавы дип аталган тауда үткәрә иде. Бөтен халык иртән иртүк аны тыңлау өчен Аллаһы йортына килә иде. 22-нче бүлек. Коткарылу бәйрәме дип аталган төшө күмәч бәйрәме якынлаша иде. Баш руханилар һәм канунчылар халыктан курыкканга, алардан яшерен рәвештә Гайсадан котылу әмәлен эзләделәр. Бу вакытта 12 шәкертнең берсе Искариот кушаматлы Яһүднең иченә шайтан керде. Һәм ул баш руханилар һәм Аллаһы йорты каравылы башлыклары янына барып, Гайсаны алар кулына тапшыру хакында сөйләште. Алар шатландылар һәм аңа акча бирергә риза булдылар. Яһүд алар белән ризалашты һәм халык белмәгәндә Гайсаны алар кулына тапшыру өчен уңай вакыт эзли башлады. Коткарылу бәрәне чалынырга тиеш булган төшө күмәч бәйрәме көне килеп җитте. Гайса Питер белән Яхьяны җибәреп аларга: "Барыгыз, безгә коткарылу бәйрәме ашын әзерләгез", диде. Алар аңа: "Аны кайда әзерләүебезне телисең?" диделәр. Ул аларга әйтте: "Шәһәргә кергәндә сезгә су чүлмәге күтәреп кайтучы бер кеше очрар. Аның артыннан барыгыз, һәм ул кергән өйгә керегез. Һәм йорт хуҗасына: "Остаз, синнән шәкертләрем белән коткарылу бәйрәме ашын кайсы бүлмәдә ашыйк?" дип сорый дигез. Ул сезгә өске каттагы җиһазланган зур бүлмәне күрсәтер. Шунда әзерләгез." Шәкертләр китте һәм һәр нәрсәне Гайса әйткәнчә табып, коткарылу бәйрәме ашын әзерләделәр. Аш вакыты җиткәч, Гайса рәсүлләр белән бергә табын артына утырды һәм аларга әйтте: "Мин газап чиккәнгә кадәр шушы коткарылу бәйрәме ашын сезнең белән бергә ашарга бик теләгән идем. Сезгә әйтәм, Аллаһы патшалыгында үзенең тулы мәгънәсен алганга кадәр мин аны инде ашамаячакмын." Ул кәсәне алды һәм шөкранә кылганнан соң булай диде: "Моны алыгыз да үзара бүлешеп ичегез. Сезгә әйтәм, Аллаһы патшалыгы килгәнгә кадәр мин йөзем шәрабын эчмәячәкмен." Аннары Гайса икмәк алды һәм шөкранә кылып, аны сындырды һәм шәкертләренә бирде. "Бу минем сезнең өчен бирелә торган тәнем. Мине искә алу өчен шулай эшләгез", диде ул. Аштан соң Гайса шулай ук кәсәне дә шәкертләренә бирде һәм әйтте: "Менә бу кәсә минем сезнең өчен түгелә торган каным белән расланган яңа килешү. Әмма миңа хыянәт итүче минем белән бер өстәл артында утыра. Хәер, Адәм улы ничек алдан билгеләнгән булса, шул юл белән бара. Ләкин аңа хыянәт итүчегә кайгы." Шәкертләре: "Безнең арадан моны кайсыбыз эшләр икән?" дип бер-берсеннән сораша башладылар.
Алар арасында безнең кайсыбыз иң биеге булып исәпләнергә тиеш дигән мәсьәлә турында бәхәс тә чыкты. Гайса Иса аларга әйтте: Патшалар халыклар өстеннән хакимлек итәләр. Һәм алар белән идарә итүчеләр яхшылык кылучылар дип аталалар. Сездә алай булмасын. Сезнең арагызда иң улыгыз кеше кебек, башлык булучыгыз хезмәтче кебек булсын. Чөнки кем улырак? Өстәл артында утыручымы, әллә аңа хезмәт итүчеме? Өстәл артында утыручы түгелме соң? Ә мин сезнең арада хезмәт итүче кебек. Минем бар сынауларымда сез һаман минем белән кала бирдегез. Һәм атам миңа биргән кебек, мин дә сезгә патшалык итү хокукын бирәм. Шулай итеп сез минем патшалыгымдагы табында ашаячаксыз, эчәчәксез һәм Исраилнең 12 кабиләсе өстеннән хакимлек итеп тәхетләрдә утырачаксыз. Раббы Питергә әйтте: Шимон, Шимон, менә шайтан сезне бодай иләгән кебек иләргә рөхсәт алды. Әмма син иманыңны югалтмасын дип, мин синең өчен дуга кылдым. Син миңа кире килгәч, имандашларыңны ныгыт. Питер аңа булай диде: Раббым, мин синең белән төрмәгә дә, үлемгә дә барырга әзермен. Ә Гайса әйтте: Питер, сиңа әйтәм, бүген әтәч кычкырганчы мине белүеңнән 3 тапкыр ваз кичәчәксең. Һәм шәкертләренә әйтте: Мин сезне янчыксыз, иштәрсез, башмаксыз җибәргән чакта сезнең берәр нәрсәгә ихтыяҗыгыз булдымы? Алар: Һич нәрсәгә дә булмады дип җавап бирделәр. Шунда ул аларга әйтте: Әмма хәзер янчыгы булганы аны үзе белән алсын, биштәрен дә алсын. Ә янчыгы булмаганы үз киемен сатсын да кылыч сатып алсын. Чөнки сезгә әйтәм, изге язманың ул җинаятьчеләр белән тиң саналды дип язылган урыны миңа карата тормышка ашырылырга тиеш. Минем хакта язылганнар тормышка ашырылу алдында. Шәкертләре аңа: Раббыбыз, менә монда 2 кылыч бар, диделәр. Ул аларга: Бу турыда җитте, диде. Гайса гадәтенчә шәһәрдән Зәйтүн тауына китте. Аның белән бергә шәкертләре дә барды. Анда барып җиткәч, ул аларга: Вәсвәсәгә дучар булмас өчен дуга кылыгыз, диде. Һәм үзе алардан таш атымы кадәр читкәрәк китеп, тезләнеп дуга кылды. Һәм әйтте: Я ата, әгәр теләсәң, бу газаплар кәсәсен миннән кире алчы. Хәер, минем ихтыярым түгел, синең ихтыярың булсын. Шул вакыт аның янына күктән бер фәрештә килеп, аның рухын ныгытты. Күңеле газапланганлыктан ул айрылча тырышып дуга кылды. Аның тире җиргә тамган кан тамчылары кебек булды. Дуга кылган урыннан торып, ул шәкертләре янына килде. Һәм аларны кайгыдан талчыгып йоклап яткан хәлдә күрде. Һәм аларга әйтте: Нигә йоклап ятасыз? Торыгыз. Һәм вәсвәсәгә дучар булмас өчен дуга кылыгыз. Ул әле әйтеп тә бетермәде. Бу урынга халык төркеме килеп җитте. Ә иң алдан 12 шәкертнең берсе Яһуд атлысы бара иде. Ул үбәргә дип Гайса янына килде. Гайса исә аңа: Яһуд, син Адәм улына үбү белән хыянат итәсеңмени? Диде. Гайса янындагы шәкертләр хәзер нәрсә булачагын аңлап аңа әйттеләр: Раббыбыз, бәлки безгә кылычларыбызны эшкә җигәргәдер. Аларның берсе иң баш руханиның хезмәтчесенә селтәнеп, аның уң колагын чабып изде. Шунда Гайса: Туктагыз, җитәр, диде. Һәм хезмәтченең колагына кулын тидереп, аны савыктырды. Гайса үзен кулгалырга килгән баш руханиларга, Аллаһы йорты каравылы башлыкларына һәм аксакалларга әйтте: Юлбасар тотарга чыккан кебек, сез мине тотарга кылычлар һәм шукмарлар күтәреп килгәнсез. Мин һәр көнне сезнең белән бергә Аллаһы йортында булдым, һәм сез миңа кул күтәрмәдегез. Ә хәзер сезнең вакыт, караңгылык хакимлек итә. Шуннан соң алар Гайсаны тотып иң баш рухани өенә алып керделәр. Питер исә ерактарак калып алар артыннан барды. Ишек алды уртасына учак ягылган иде. Питер учак тирәсендә утыручылар арасына барып утырды. Ә бер хезмәтче хатын аның учак янында утырганын күреп, аңа текәлеп карады. Менә бу да аның белән иде, диде. Әмма ул хатынга: Мин аны белмим,
Дип аннан ваз кичте. Birazdan икенче берәү аны күреп, Син дә аларның берсе, диде. Ләкин Питер ул кешегә Юк, диде. Бер сәгатьләп вакыт үткәч, тагын аларның берсе Дөрестән дә бу аның белән бергә иде. Ул да Галилея кешесе бит. дип катгый рәвештә раслады. Әмма Питер ул кешегә Мин синең нәрсә сөйләвеңне белмим. диде. Ул нәкъ менә шушы сүзләрне әйткән вакытта әтәч кычкырды. Бу вакытта Раббы борылып Питергә карады. Һәм Раббының аңа Бүген әтәч кычкырганчы, син миннән 3 тапкыр ваз кичәчәксең. дигән сүзләре исенә төште. Ул урам якка чыгып бик каты елады. Гайсәне саклап торучылар аны мыскыл иттеләр һәм кыйнадылар. Гайсәнең күзләрен каплап, аннан Пайгамбарлык итеп әйт, сиңа кем сукты? дип сорадылар. Алар булардан башка да аны хурлый торган күп сүзләр әйттеләр. Таң белән Яһүд аксакаллары, баш руханилар һәм канунчылар югары киңәшмә җыелышына җыелдылар. Һәм Гайсәне җыелыш алдына китереп бастырдылар. Һәм әйттеләр: Әйт безгә, син Мәсихме? Ул аларга әйтте: Әгәр сезгә әйтсәм, сез ышанмассыз. Ә инде сездән сорасам, миңа җавап бирмәссез. Бу вакыттан башлап Адәм улы Кудрәт иясенең уң ягында утырыр. Шунда барысы Алайса син Аллаһы улы буласың инде. диделәр. Ул аларга Сез үзегез мине ул дип әйтәсез. дип җавап бирде. Алар Безгә тагын нинди шаһидлек кирәк? Без инде моны аның үз авызыннан ишеттек. диделәр. 23-нче бүлек. Киңәшмәдәгеләрнең барысы да торып, Гайсәне Пилат янына алып килделәр. Без бу кешене халкыбызны аздыручы дип таптык. Ул үзен Мәсих, патша дип атый һәм Кайсарга салым түләүне тыя. дип гаепли башладылар. Пилат аннан Син Яһүдләр патшасымы? дип сорады. Ул аңа Моны син үзең әйтәсең. диде. Пилат исә баш руханиларга һәм халык төркеменә Мин бу кешене гаепләрлек бер сәбәптә күрмим, диде. Әмма алар Ул Галилеядан башлады. Хәзер монда да килде. Бүтән Яһудиядә өйрәтеп ул халыкны кытырта. дип үз сүзләрендә ныктырдылар. Пилат исә Галилея дигәннәрен ишетеп, ул Галилеялеме? дип сорады. Гайсәнең Хирут патша идарә иткән өлкәдән икәнен белгәч, ул аны Хирут янына җибәрде. Ул көннәрдә Хирут үзе дә Иерусалимда иде. Хирут исә Гайсәне күреп бик шатланды. Чөнки ул аның хакында ишеткәнлектән, күптәннән аны күрәсе килеп йөргән һәм аңардан нинди дә булса мөгъҗиза күрермен дип өметләнгән иде. Хирут аңа күп сораулар бирде, ләкин Гайсә аңа бер генә җавап та кайтармады. Шунда булган баш руханилар һәм канунчылар исә аны бик каты гаепләделәр. Әмма Хирут үзенең гаскәриләре белән Гайсәне мәсхәрәләп һәм аңардан көлеп, аны купшы киемнәргә киендереп, кире Пилат янына җибәрде. Шул көнне Пилат белән Хирут дуслашып киттеләр. Моңа хәтле алар бер-берсенә дошман иделәр. Пилат баш руханиларны, башлыкларны һәм халыкны җыеп аларга әйтте: Сез миңа бу кешене халыкны кытырта дип алып килдегез. Менә мин сезнең алда аннан сорау алдым. Ләкин бу кешене сез әйткән гаепләрнең берсендә дә гаепле дип тапмадым. Хирут та гаепле дип тапмады. Чөнки ул аны кире безгә җибәрде. Менә шулай. Ул үлем җәзасы бирерлек һич нәрсә дә эшләмәгән. Шулай булгач, мин аны җәзалап иреккә җибәрәм. Пилатка бәйрәм уңайы белән бер тоткынны азат итәргә кирәк иде. Әмма барысы бер тавыштан Аңа үлем, ә безгә Барабны азат ит! дип кычкыра башладылар. Бараб шәһәрдә чуалыш китереп чыгару һәм кеше үтерү өчен төрмәгә утыртылган кеше иде. Пилат Гайсәне иреккә җибәрергә теләп, тагын аларга мөрәҗәгать итте. Әмма алар дип кычкыра бирделәр. Ул 3нче мәртәбә аларга әйтте: Ул нинди явызлык эшләгәнсең? Мин аңарда үлем җәзасы бирерлек һич нинди гаеп тапмадым.
Шулай итеп, мин аны җәзалап илеккә җибәрәм. Ләкин халык төркеме тагын да катырак тавыш белән аның ашка кадаклануын таләп иттеләр. Һәм ахыр чиктә үз дигәннәренә ирештеләр. Пилат алар теләгәнчә булсын дигән карар кылды. Чуалыш китереп чыгарган һәм кеше үтергән өчен төрмәгә утыртылганны алар сораганча азат итте. Ә инде Гайсәне аларның ихтыярына тапшырды. Гаскәриләр аны алып барганда, кырдан кайтып килүче Куриниле Шимон атлы бер кешене туктаттылар да, хачны аның җилкәсенә салып, Гайсә артыннан алып барырга куштылар. Артыннан күп санлы халык төркеме шулай ук аны кызганып үкереп елый-елый хатын-кызлар да барды. Гайсә исә борылып аларга әйтте: Эй, Иерусалим хатын-кызлары, минем өчен еламагыз, бәлки үзегез һәм балаларыгыз өчен елагыз. Чөнки килер көннәр һәм кысыр хатыннар, әле бала тудырмаган карыннар һәм бала имезмәгән имчәкләр бәхетле дип әйтерләр. Шул көннәрдә кешеләр тауларга безнең өскә авыгыз, калкулыкларга безне каплагыз дип әйтерләр. Чөнки яшелләнеп үсеп утырган агач белән моны эшлиләр икән, кырыган агач белән нәрсә булырсың? Гайсә белән бергә ике җинаятьчене дә җәзалап үтерергә алып бардылар. Баш сөяге дип аталган урынга җиткәч, аны һәм шул җинаятьчеләрне дә берсен аның уң ягына, икенчесен сул ягына хачка кадакладылар. Гайсә исә әйтте: Я ата, аларны кичер, чөнки алар нәрсә эшләүләрен белмиләр. Гаскәриләр исә җирәбә салышып, аның киемнәрен бүлештеләр. Халык моны карап торды. Башлыклар да Гайсәдән мыскыллап көлделәр һәм: Ул башкаларны коткарды. Әгәр ул Аллаһ тарафыннан сайланган Мәсих булса, үзен үзе коткарсын, диделәр. Гаскәриләр дә аңа якын килеп һәм шәраб сиркәсе тәкъдим итеп, аны мыскыл иттеләр һәм: Син яһүдләр патшасы булсаң, үзеңне үзең коткар, диделәр. Аның баш өстенә хачка бу яһүдләр патшасы дип язылган язу беркетелгән иде. Хачка асып куелган җинаятьчеләрнең берсе аны хурлап: Син Мәсих түгелмесең? Шулай булса, үзеңне дә, безне дә коткар, диде. Икенчесе исә: Син үзең дә аның кебек үк хөкем итергән. Әллә син Аллаһыдан да курыкмыйсың? дип тегене тыйды. Безне гадел хөкем иттеләр. Кылган эшләребезгә карата тиешлесен алдык. Ә ул һичбер начарлык эшләмәде, диде һәм Гайсәгә: Гайсә, үзеңнең патшалыгыңа кергәч мине искә ал, диде. Гайсә аңа: Хак сүз әйтәм, бүген үк син минем белән бергә җәннәттә булачаксың. Инде көн урталары иде. Шул вакыт кояш яктыртмый башлады. Бөтен җир өстен караңгылык каплап алды һәм көндезгечкә кадәр шулай булды. Аллаһы йортындагы пәрдә урталай йыртылды. Гайсә каты тавыш белән: Ата, мин рухымны синең кулыңа тапшырам, дип кычкырды һәм шуны әйткәннән соң җан бирде. Бу вакыйганы күреп торган йөзбашы Аллаһны данлап: Чыннан да бу кеше тәкъва булган икән, диде. Моны карарга җыелган бөтен кеше булган вакыйганы күргәннән соң күкрәкләренә суга-суга кайгырып өйләренә кайтып киттеләр. Гайсаның бар дуслары, шулай ук аңа ярып Галилеядан килгән хатыннар да бу хәлне ерактан карап тордылар. Югары киңәшмәдә Яһудия җирендәге Ариматай шәһәреннән Йосыф исемле бер кеше бар иде. Ул киңәшмә агзасы булса да, анда чыгарылган карарны һәм бу эшне хупламады. Ул игелекле һәм тақва булып, Аллаһы патшалыгы килүен көтә иде. Йосыф Пилат янына барып, Гайсәнең гәүдәсен бирүен сорады. Ул гәүдәне хачтан алды һәм җитен тукымага төреп, таш тауны тишеп ясалган бер кабергә салды. Моңа кадәр анда әле һич кемдә салынмаган була. Бу бәйрәмгә әзерләнә торган җомга көн иде. Инде тиздән шимбә көн башланасы иде. Гайсә белән Галилеядан килгән хатыннар Йосыф артыннан бардылар. Каберне һәм Гайсәнең гәүдәсен ничек итеп кабергә куйганнарын карап тордылар.
Шуннан соң алар өйләренә кайтып, Гайсәнең гәүдәсенә сөртү өчен бәлзәм һәм хуш исле майлар әзерләделәр. Һәм Муса канунында кушылганча шимбә көнне ял иттеләр. 24-нче бүлек. Атнаның 1-нче көнендә хатын-кызлар алдан әзерләнгән хуш исле майларны алып, иртән-иртүк кабер янына киттеләр. Һәм кабер янына килгәч, ташның кабер алдыннан читкә аударылганын күрделәр. Эчкә кергәч, Раббы Гайсәнең гәүдәсен тапмадылар. Алар бу хәлгә аптырашып торган вакытта, кинәт алар алдына ялтырап торган киемдә 2 ир кеше пәйда булды. Хатыннар куркып түбән карадылар. Әлеге кешеләр аларга әйттеләр: Нигә сез тирене үлеләр арасыннан эзлисез? Ул монда юк. Ул терелтеп торгызылды. Галилеяда чагында аның сезгә әйткән сүзләрен исегезгә төшерегез. Адәм улы гөнаһлылар кулына тотып бирелергә, ашка кадакланырга һәм 3нче көндә терелеп торырга тиеш дигән иде ул сезгә. Шунда Гайсә әйткән сүзләр аларның исләренә төште. Һәм кабер яныннан китеп, бу хәл хакында алар 11 шәкерткә һәм калганнарга да хәбәр иттеләр. Рәсүлләргә бу хакта Магдалалы Мәрьям, Йохана, Якубның анасы Мәрьям һәм шулай ук алар белән булган башка хатыннар да сөйләде. Әмма хатын-кызларның бу сүзләре рәсүлләргә буш сүзләр булып тоелды, һәм алар ышанмадылар. Ләкин Питер торып кабер янына йөгерде. Һәм иелеп кабер ишеге аша карагач, анда яткан кәфенлекне генә күрде. Һәм бу хәлгә таң калып өенә кайтты. Шул ук көнне Гайсәнең 2 шәкерте Иерусалимнан 11 чакрым чамасы ераклыктагы Иммаус дип аталган авылга барырга чыкты. Алар булып узганнарның барысы хакында да сөйләшеп бардылар. Алар сөйләшеп, фикер алышып барган чакта, Гайсә үзе алар янына килеп, алар белән бергә бара башлады. Әмма шәкертләрнең күзләре каплап торылган кебек булганга күрә, алар аны танымадылар. Ул исә алардан булай дип сорады: Сез нәрсә хакында фикер йөртеп барасыз? Алар кайгыдан туктап калдылар. Шәкертләрнең берсе, Клеопас атлысы аңа: Иерусалимга килгәннәр арасыннан бу көннәрдә анда булган хәлләр турында син генә белми калдыңмы әллә? Диде. Ул алардан: Нинди хәлләр турында? Дип сорады. Шәкертләр аңа әйттеләр: Насаралы Гайсә турында. Ул Аллаһ алдында да, бөтен халык алдында да, эштә дә, сүздә дә кыдрәтле пәйгамбәр иде. Безнең баш руханилар һәм башлыклар аны үлемгә хөкем итү өчен тотып бирделәр һәм хачка кадакладылар. Без Исраилне азат итәргә тиеш кеше ул булыр дип өметләнгән идек. Ләкин менә тагын ниләр булды? Шуның өстенә ул вакыйгадан соң 2 көн узгач та, арабыздагы кайбер хатыннар да безне таң калдырды. Алар иртүк кабер янына барганнар, әмма аның гәүдәсен тапмаганнар. Шулай ук фәрештәләр пәйда булып, аларга ул тере дип әйткәннәрен алар кайтып сөйләделәр. Аннары арабызда булган кайбер кешеләр кабер янына бардылар һәм бар нәрсәне хатыннар сөйләгәнчә булуын күрделәр. Ләкин Гайсәнең үзен күрмәделәр. Шунда Гайсә аларга әйтте: Әй сез аңсызлар! Пәйгамбәрләрнең әйткән барлык сүзләренә акрын инанучылар! Мәсих үзенең шөһрәтенә ирешер алдыннан шулай газап чигәргә тиеш түгел идемени? Ул Муса язмаларыннан башлап, барлык пәйгамбәрләрнең язмаларына кадәр бөтен изге язмадагы үзе хакында әйтелгән урыннарны аңлатып бирде. Алар үзләре барасы авылга якынлаштылар. Гайсә үз юлын тагын да дәвам итәргә теләгән кебек итте. Әмма алар: Инде кич якынлашып килә. Безнең белән кал, дип аны күндерделәр. Һәм ул алар белән өйгә кереп калды. Ул алар белән бергә өстәл артына ашарга утыргач, икмәк алып шөкранә кылганнан соң, аны сындыргалап шәкертләргә бирде. Шул чак аларның күзләре ачылып китте һәм шәкертләр Гайсәне танып алдылар. Әмма ул аларга күренмәс булды. Алар бер-берсенә: Ул безгә юлда сөйләгәндә һәм изге язманың мәгънәсен аңлатканда безнең күңелләребез күтәрелеп китте түгелме соң? Диделәр. Һәм шунда ук торып Иерусалимга кире кайттылар. Анда 11 шәкертне һәм алар белән бергә булган башкаларны җыелышып торган хәлдә күрделәр.
Аларның барысы да Раббы чыннан да үледән терелеп торды һәм Шимонга күренде дип сөйләделәр. Бу кешеләр дә юлда булган вакыйганы һәм икмәк сындырган чакта Гайсәне ничек танып алулары хакында сөйләп бирделәр. Алар бу хакта сөйләгәндә, Гайса үзе кинәт аларның уртасында пәйда булып, «Иминлек сезгә!» диде. Алар куркудан катып калдылар. Бу үрәк булса кирәк дип уйладылар. Ләкин ул аларга әйтте: «Нигә каушап калдыгыз? Нигә күңелегезгә шундый шик төшә? Минем кулларыма һәм аякларыма карагыз. Бу мин үзем. Кулларыгызны миңа тидерегез һәм карагыз. Үрәкнең тәне һәм сөяге булмый. Ә күргәнегезчә миндә бар». Моны әйткәннән соң ул аларга кулларын һәм аякларын күрсәтте. Алар шатлыкларыннан һәм таң калудан һаман да ышанмый торганда, ул алардан: «Сезнең монда ашарга берәр нәрсәгез юкмы?» дип сорады. Алар аңа бер кисәк пешкән балык бирделәр. Ул аны алып, алар алдында ашады. Аннан соң Гайса аларга әйтте: «Мин сезнең белән бергә чакта нәкъ менә буларны сөйләдем. Муса канунында, пәйгамбәрләрнең китапларында һәм Забурда минем хакта язылганнарның барысы да тормышка ашырылырга тиеш». Аннары ул аларга изге язманы аңларга ярдәм итте. Һәм аларга: «Изге язмада булай дип язылган: Мәсих газап чигәргә, 3нче көндә үледән терелеп торырга һәм гөнаһлары кичерелсен өчен тәүбә итү Иерусалимнан башлап бар халыкларга аның исеме нигезендә игълан ителергә тиеш», диде. «Сез моңа шаһитләр. Мин атам вәгъдә иткәнне сезгә җибәрермен. Сез исә күкләрдән үзегезгә кодрәт бирелгәнгә кадәр Иерусалим шәһәрендә калыгыз». Шуннан соң Гайса шәкертләрен шәһәрдән алып чыгып, Бәйтәниягә чаклы алар белән барды һәм кулларын күтәреп, анда аларга фатихасын бирде. Ул аларга фатиха биргәндә, алардан аерыла барып күккә алынды. Шәкертләр сәҗдә кылып аңа табындылар һәм зур шатлык белән Иерусалимга кайттылар. Алар Аллаһны данлап, һәр вакыт Аллаһы йортында булдылар.